Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Hayırlı kış, isəmisiz hürmetli tamaşaçılar, kadirli dostlar, apalar, abilar, əbilər, babaylar, yigitlər, qızlar, əydəgiz biri-birimizge matur alqışlarımızı bölək itib alayıq dostlar. Шушы матур бәйрәмгә, хайрия концертына, хәләл акчаларыгызны, хәләл вакытларыгызны жәлләмичә килгәнегез өчен сезгә 1000 кат рәхмәт, кадерле тамашачы. Бүген без сезнең белән янәдән хайрия концертында очрашабыз. Әлеге чараны республиканың төп газетасы Ватаным Татарстан редакциясе оештыра. Газета укучыларның проблемаларын хәл итү белән генә шикләнеп калмыйча, әнә шушындый күңелне тибрәндерә торган, игелек эшләргә чакыра торган чаралар да уздыра. Әйдәгез бергәләшеп hürmetli gecitibizge güçlü alkışlarımızı böyle gedik dostlar. Keyifleriniz nişik, kadirli dostlar? Әйбәтме? Әйбәт булгач нишләп бик акырын кул чабасыз? Әйдәгез әле, көчлерәк алкышлагыз, монда күпме артист көчле алкыш тыңлап тора. Алкышларны жәлләмибез, күңеллерәк дуслар. Якынрак килсәм, сезне дә күрермен кебек тоела. Ватаным Татарстан белән берлектә уздырылган хайрия концертының бүген 7-нчесе. Шушы вакыт эчендә 6 кешегә 1 миллион сумнан артык ярдәм күрсәтелгән. Иң беренче концерт янгынга пешкән Диана Салиховага багышланган була. Ул чара нәкъ менә Сәйдәш мәдәният сараенда уздырыла. Диана күп операциялар, 20-дән артык наркоз кичерә. Әтиәнисенең бердән-бер кызлары ул. Бүген аңа бөтен Татарстан белән булыштык, сезнең белән булыштык. Бу залга аның хезмәт коллективы да, әтиәнисенең якташлары да килде. Шөкер, Дианабызның бүген бик бәхетле вакытлары. Ул кияүгә чыгып бәби көтә. Әйдәгез әле, алкышлык әле Дианага. Бүген ул безнең арада, һәм без аны үзебезнең яныбызга, сәхнәгә дәшәбез. Диана. Исәнмесез, Диана, ничек хәлләрегез? Микрофонны сезгә бирәбез. Исәнмесез. 2013 елда мин бик каты яңгыга эләктем. Иң беренче хайрия концертын миңа багышладылар. Шулай ук Ватаным Татарстанга, минем әтиәниемә, туганнарыма, эштәге коллективыма бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Һәрбер торган көнегезгә, һәрбер туганнарыгызга гел рәхмәт әйтегез. Сезгә Ходай Тәгалә яшәргә өмет биргән. Ходай Тәгалә сынауны иң көчле кешегә генә бирә дип уйлыйм мин. Мин Аллага шөкер исән-сау. Бу ел Аллага шөкер кияүгә чыктым. Озакламый әни булам. Һәрбер авырткан кешегә мин телим. Исәнлек, саулык, чтобы не унывали. Гел үзләренә ышанып һәм туганнарына ышанып яшәделәр. Бик зур рәхмәт үзләрегез. Дианага көчле алкышларны бүләк итегез. Һәм безнең һәрбер балаларыбыз, кызларыбыз шулай исән-сау гына шатлык белән терелеп, зур-зур дәрәҗәләргә ирешергә насыйп булсын. Әйе, Диананың безгә теләгән теләкләре, сезгә теләгән теләкләре барысы да тормышка ашсыннар. Һәр иртән таң атканда, күзләребез ачылгач, саулыгыбызга, сәламәтлегебезгә шатланып яшәргә насыйп булсын, кадерле тамашачылар. Актыкты сулышны алганда, уфтанмас өчен җан ачынып, кулларда егәрлек барында, яхшылык эшләргә ашыгыйк. Күтәрик егылган гөлләрне,
матурлык калмасын басылып. Хылкыбыз бик сабыр булса да, яхшылык эшләргә ашыгыйк. Булмасын нәфсебез безгә баш, biz аңа үзебез баш булыйк. Яманлык җиңелсен дисәк без, яхшылык эшләргә ашыгыйк. Ходаның һәр бирмеш көнендә бер матур туган як белән ачылыйк. Һәр кемнең гомере бер генә, яхшылык эшләргә ашыгыйк. Амин, дуслар, бик зур рәхмәт. Инде бүгенге матур күркәм Лилияна Сабировага ярдәм йөзеннән багышланган хәйрия концертыбызны матур, моңлы татар бию көйләре белән дуслар башлап җибәрәсебез килә. Барыгызга да таныш, безнең инде иң оста, иң дәрәҗәле баянчыларыбызның берсе Илфат Шайховны дуслар монда чакырасыбыз килә. Әйдәгез алар бергәләшеп, матур итеп, көчледән көчле алкышлар белән дуслар каршы алабыз. Илфат Шайхов. Баянчы, композитор, көп кенә җырлар авторы Илфат Шайхов үзе. Илфат Шайхов. Бик зур рәхмәт дуслар, бик зур рәхмәт туганнар. Дөрестән дә бүгенге концертыбызга килгән һәрбер адымыгыз сайын сезгә күп әҗр саваплар насыйп булсын. Инде дуслар, килгән һәрбер адымыгыз сайын барча белеп-белмичә кылган гыйнахларыгыз гафу кылынсын. Һәм дә дуслар, әлбәттә, монда билет алган акчаларыгыз бары тик садака булып барсын. Һәм әлбәттә, Лилиянага исән-сау гына терелергә сәбәпче хәер акчалары булсын дуслар. Әйдәгез, бер-берегезгә матур алкышларыгызны бүләк итегез дуслар. Без сезнең алдыгызда баш иябез. Бик зур рәхмәт. Инде туганнар дуслар, күңеллерәк булсын өчен һәрбер артист чыкканда шулай яшәп куйык әле. Безнең ирләребез о дип кычкырачак, барлык кызларыбыз а дип кычкырачак. Дуслар, яшьтекме? Әйдәгез, бераз репетиция сабалыйк әле. Егетләр әлегә уянмаган. Кызлар
Ну, кызлар біраз сикка сөйләнәр жарармы? Әдәгез, хөрмәтле дуслар, кадерле туганнар, бүгенге концертыбызны дәвам итеп, монда чакырасыбыз килә. Безнең яраткан җишебезне Татарстанның ат казанган артистын Лилия Муллагалиеваны. Әдәгез дуслар, аны бергәләшеп, матур итеп, алкышларыбыз белән каршылабыз Лилия Муллагалиева. Хәерле кич, кадерле дуслар. Шулай залларны тутырып, изгелек кылырга килгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Исәнлектән, саулыктан Ходай Тәгалә аермасын. Гаиләләребезгә иминлек, бәхет телисем килә. Бәхет өчен әллә күп кирәк, очучыга аяз күп кирәк. Игенче бәхеттән исерә, яңа пешкән икмәк исенә. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Барыр юлы әгәр туры булса, шулда бәхет арган юлчыга. Олы бәхет тырышкан тәртибеле, аңлы бала укытучыга. Әти-әни күрә бәхетне, үз баласы булса бәхетле. Әти-әни күрә бәхетне, үз баласы булса бәхетле. Йортсызларга бәхет түбә булса, авыруга хәле яхшырса. Шагыйрь өчен бәхет кешеләрнең йөзләрендә шатлык нур туса. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Изге теләкләрең кабул булып, җирдә яшәү үзе бер бүләк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, якты кояш зәңгәр күп кирәк. Изге теләкләрең кабул булып, җирдә яшәү үзе бер бүләк. Изге теләкләрең кабул булып, җирдә яшәү үзе бер бүләк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, бәхет өчен әллә күп кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк. Бәхет өчен әллә күп кирәк, дуслар. Якыннарыгызның кадерен белеп, бары тик шатлык сөенечтә генә, җан тынычлыгы, күңел тынычлыгы белән гомер кичерегез, дуслар. Татарстанның ат казанган артисты Лилия Муллагалиева. Лилия ханым, менә безнең ватаным Татарстан гәҗите
һәрбер бу концертта катнашучы артистларыбызга, җырчыларыбызга менә шундый матур күркәм рәхмәт хат әзерләгән. Ватан Татарстан газетасы татар эстрадасы артистлары белән берлектә хәйрия концертын оештыруны матур бер гадәткә кертте. Газета битләрендә ярдәм сораган кешеләр язмышына битараф булмыйча, безнең белән хәйрия чараларында теләп катнашуыгыз өчен зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Киләчәктә дә бергәләшеп, ярдәмләшеп яшик. Баш мөхәррир Минназим Мәүлүд улы Сәфәров дуслар. Бик зур рәхмәт. Лилия Муллагалиева. Алла биргән булса, киләчәктә дә мондый чараларда катнашырга насип булсын. Рәхмәт. Ярдәмебез, игелегебез җирдә ятмасын. Рәхмәт бик зур. Лилия Муллагалиева. Һәм инде шушындый ук эчтәлектәге хатны, рәхмәт хатын, баш мөхәррир исеменнән шушы матур мәдәният сарайының директорына да тапшырасыбыз килә, Рөстәм Җамалиевка рәхмәт хатын. Инде 7нче тапкыр менә шушы хәйрия концертлары уздырыла. Иң беренче итеп тә шушы Сәйдәш мәдәният сараенда уздырылды һәм бүгенгесе дә шушы матур бинада. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт яусын. Инде менә хәзер сәхнәгә чакырачак җырчыны дәшкәнче, хөрмәтле тамашачылар, әйдәгез әле бик нык итеп алкышлап алыйк әле бер. Нигә алкышлатам, мин беләсезме? Ул бит теге кешеләр үзләренә үзләре кул чапканда массаж ясыйлар ди эчке органнарына. Менә бик начар ясыйсыз массажны. Әйдәгез әле тагын бер тапкыр ничегрәк ясыйсыз икән? Мин карап торам. Алла көчле алкышлар, бигрәк көчле. Үзегезгә үзегез массаж ясагыз дигәч, кеше үз-үзен ярата шулай бит. Һәрберегезгә дә исәнлек, саулык телибез. Һәм инде менә шушы бераз гына караңгы булган залларны сезнең күз алларыгызны яктыртып, сәхнәгә барыгызга да билгеле таныш җырчыбыз, кояш кебек якты җырчыбыз, Арча яга егете Илназ Бахны дәшәбез. Бик зур рәхмәт. Seni minем tuğanım, min senin tuğanın. Biz tuğanlar bürük nesilden. Sina tarta küngül, senin bilen jingil. Tuğan bulgaş rahat yaşarga. Yar yale, sin bar yar yale, min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak kuruşmasak, haller belişmasak, yüreğlerini bilmeyim işlerge. Yar yale, sin bar yar yale, min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak kuruşmasak, haller belişmasak, yüreğlerini bilmeyim işlerge. Seni minem teregin, min senin teregin. Yaşasak da türlü tübekte, gül şaşagın kıya, jimirle kıya. Tuğan yaşı harşa yürekte. Yar yale sin bar, yar yale min bar. Nihal tuğanım deyip yaşarga. Uzak kuruşmasak, haller belişmasak, yüreğlerini bilmeyim nişlerge.
Сүзләрен белсәгез, кушылып минем белән берләшеп, җырлашып утырыйк. Яры яле, син бар, яры яле, мин бар, ни хәл туганым дип дәшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрней, белмим нишләргә. Яры яле, син бар, яры яле, мин бар, ни хәл туганым дип дәшәргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрней, белмим нишләргә. Узак күрешмәсәк, хәлләр белешмәсәк, йөрәк әрней, белмим нишләргә. Рахмат. Бик зур рахмат. Шын күңелдән бик зур рахмат җылы алкышларыгызга. Әле булай итеп бер кая кул чапканнары юк. Рахмат. Шын күңелдән, әлбәттә, бүген үзебезнең иҗатыбызны сезнең алдыгызда әлбәттә күрсәтәбез һәм чыгышларыбыз белән шушы сезнең күңелләрегезне берничә генә сәгатькә дә сөендерә алсак, бездән дә бүген бәхетле кеше булмас. Шуңа күрә әлеге эшләгән эшебез сезнеке дә, безнеке дә дигәндәй, барсы да Ходай тарафыннан кабул булсын дигән теләктә калып, без инде бүген икәү бергә тормыш иптәшем Гүзәл Идриса белән бергә катнашырга тиеш, әмма дә ләкин балалар күп булу сәбәпле һәм балаларны бераз кую мәсьәләсе, кайда булса калдыру мәсьәләсе читенрәк булгач, шуңа күрә мин икебез өчен үзем генә җырлыйм. Ярыймы, ачыламасагыз? Чиратта аның репертуарыннан түгел инде, әлбәттә, үземнең репертуардан сезнең күңелләрдә шулай урын тапкан җырларның берсен тәкъдим итәсе килә. Бу җырның эштәлеге дә бик әллә нәрсә дип әйтмәсем, көе дә шармы шамасмансын үзегез бәя бирсез инде. Но әмма дә ләкин миңа иң ошаганы шушы җырның чираттагысының аның исеме. Исеме белмим сезгә шармы юкмы, но миңа бик тә кызык булып тоелды. Кил шикил тотып кара дип атала. Җырлап карыйк әле шул җырны. Әйдә, поехали достым. Әйдә, шәйбәлә. Кемнәрнең биергә теләге бар, пожалуйста? Йөрәгемнән кайнар хисләр, ургылы бага ага, синең өчен генә яшим, шушы якты дөньяда. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил шикил тотып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил шикил тотып кара. Елмаюың кояш нуры, борчуларыма дәва, ник ялындырган буласың, йөрәккә ясап яра. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил шикил тотып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил шикил тотып кара. Яратсаң син газаплама, пышылда кылагыма, йөрәк күлгә әйләнә бит, сулар сип ялкынына. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил шикил тотып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил шикил тотып кара. Җырның кул чаба торган урыны. Ай, рахмат! Әйдә бергәләп! Йөрәккәем яна, ышанмасаң йөрәгемне кил шикил тотып кара. Йөрәккәем яна, ышанмасаң
şekil tutup qara Kil şekil tutup qara Ay, rahmat. Бик зур рахмат. Туктале, тотып карадылармы икәнсең? Менә сорарга кирәк инде хәзер халыктан теге нокта куймыйча кирип китү яхшы түгел. Алкышлагач рахмат. Куйып тотып караганнардыр шулай бит. Һәм инде менә Ватаным Татарстан газетасы үзеңә дә рәхмәт әйтә Илназ. Рәхмәт матур җырларың өчен. Бик зур рахмат. Иҗат шишмәң саекмасын. Рахмат, шын күңелдән бик зур рахмат. Рәхмәт яусын. Ничек өлгердегезме тотып карарга? Йөрәгегезне дим. Ярар. Инде менә хәзер сезнең каршыгызга менә монда инде беләсезме, кул чапканда аякларны да тыпырдату кирәк. Аякларга массаж ясалсын өчен. Теге мин 1-2 дигәнне көтәсезме, юкмы? Әйдә китек 1-2. Юк, куллар нишләп куллар эшләмиме хәзер? 1-2. Алла, хайран булды бу. Бу бөтен алкышлар беләсезме кемгә? Татарның халыкара конкурсында лауреат исеме алган бик күп артистларны менә шулай сәхнәдә биетеп торучы гармончы егетебез, баянчы егетебез. Айнур Моратов кабул дәйдәгез үзен тагын бер кат аякларды бертәтеп, куллар чабып каршылыйк әле. Бу шыктың да менә. Рахмат яусын, әйдә.
Ең талантлы баяншыбыз Айнур Мұрадов күшті алқышлар. Айнур достым, Рахмат еусын. едегіз. Тағын бір қат. Айнур Мұратов! Бек зор рахмат туғандар, бек зор рахмат достар. Енді міне қазір шығашы егітлеріміз бек те позитив, бек те көңілді егітлер, бек те дәртлі егітлер. Олар айттылар, мында шыққаншы бүтін халық матур етіп, күшліден күшлі алқышлар белән достар қаршыларға тиешләр. Міне біз сөйләшкенше бүтін егітлер О, бүтін қызлар А. Енді достар, біраз репетиция ясап алайық әлі. Егітлер болған егітлерді қошқандар. Ера достар, қызғалар Хедес туғандар достар, біргеләшіп, ең көңілі, ең юморлы егітлеріміз Рәвішлер юмор театры күшлі алқыштар білен қаршалабыз достар. Зор рахмат мөхтәрәм җәмәгать, зор рахмат мөхтәрәм милләттәшләребез. Инде шушындый көзге моңсу көннәребездә бергә җылаганбыз икән, күңелле итеп үткәргәлә шушы беренче сәгать вакытыбызны. Инде без үзебезнең егетләр белән буш җайыбыз килеп чыкса инде театрга йөрергә яратабыз. Менә күптән түгел генә Камал театрына барып, Диләфрүз Римбеев дигән спектакль карарга туры килде. Һәм инде шушыны караганнан соң әз генә теге нигезен сөйләп китәсем килә. Диләфрүз артыннан 4 егет йөриләр инде. Диләфрүзнең йөрәген яуламакчы була, ләкин ахырында спектакльнең Диләфрүз берсе генә сөйләп була. Һәм инде шушының белән суарылганнан соң, шушының белән илһамланганнан соң, шундый бер миниатюр ясап карарга дигән фикер килде башыбызга. Менә сезнең каршыгызда хәзер уйнап карыйбыз. Безнеке инде әз генә үзгәчә булачак, кызыклырак. Резидага 2 кияү дигән миниатюра. Әйдәгез, сезнең алкышлар, киттек. Резидага 2 кияү миниатюрасы. Соңгы елларда доллар курсы югары, чит илләргә сәяхәт путевкалары кыйммәт булу сәбәпле, шәһәр халкы янәдән ял итәргә авылга кайта башлады. Ә бу авылдагылар өчен бик зур стимул. Нинди стимул? Анысын хәзер карап үтәрсез. Каршы алыгыз. Авылның иң уңган, иң булган, иң тырыш егетләренең берсе. Бүтін кызларны үзенеке итеп, аларны күршеләргә тараткан мунча мачосы Кәпри. Кім ауылда ең шибәрі? Айтыңыз әлі меңа. Кім ауылда ең шибәрі? Әлбәтте мен, конечно, дұрыс. Кім ауылда ең күштісі? Әлбәтте мен. Кім Т-25 тракторын ярты күн ішінде сүтіп жия? Конечно же мен. Кім әлігіл армияда болып қайтты? Кім? Allah сақласын, мен түгіл, Allah сақласын. Так, юғарыш әқлим әбилерінің ұвынышкысы қайтқанды қазандан. Ол кімнекі боларға тиыш? Әлбәтті менекі, Кәпринекі. Резида. Скажи мне да. Нормально? Кәпри әзір, шешек әзір. Резида ұзда келі. Қаршалара керек. Қаршалығыз. Қазанның ең шибәр қызлар арасында 285-ші орын алып тұрып, соңғы елларда 284-ші орынға көтерілген Резида. Да. Мало так мало осталось нормальных девчат. Я так давно все хотел тебе это сказать. Резида туташ. Жай буйымының қадар яңғыр яуса, тизден Қазан урынында күл булачак. Мин укыдым, мин беләм. Кім бұл? Гарвардта 8 ел оқып, Оксфордны 2 ел ішінде шартлатқан математика, химия, физика, урология фәннәре кандидаты. Ауылға сүйеклерін қыздырға қойтқан малай.
Резида Туташ, сіз алай қоты үрмәгіз енді менің аяқларым слабый, мен сіздің арттан үлгермейм. Шаңғы киіп ер үлгірмесең. Резида Туташ, Ақлим әбейгізінің сыйыры бұзауладым әлі. Бұзау арты қыздан еріп түшкен. Халық сынамышларына шансаң, бұзауыл ярты елдан үгізге әйләнірге мұжыт. Ай, мұндай өгізіне халадисқа жіберсен гінайны. Халық сынамышларына шансаң, халадис ашаған кішінің сүйеклерін ұқла. Ей, таманы шалтыр келіп тұрасың. Халық сынамышларына шансаң, шалтыраған кіші бүтәнлеріні қалтыратырға мұжытты. Міне өлі бітті мені құрға мені дімбір келіп тұра мені қалтыранып мені өпше. Қалтырап тұрасың екен, демек түн салқын бұла. Түн салқын болса кофта киерге керек. Кофта ол 285 грамм сарық ерінен тұра. Сарық ерін ол 260. Әнем, сен қойсы шыбыш астынан шыққан, точнее қойсы тауық астынан шыққан шыбыш ол айтәлі меңа, пожалуйста. Халық сынамышларына шансаң, шеби ол бір елден әтешке ейләнірге мұжы. Ауыл сынамышларына шансаң, бұл ауылда бір әтәш ол мен. Аңладың ма? Мен. Шолай міне? Халық сынамышларына шансаң, әтәш ол петух бұла. Кім ба? Кім ба? Казан, Мәскәу, Лос-Анджелес, Лондон һәм башка шәһәр университетларының психология профессорларын психбольницага керткән. Сөяк 3 төрле була дигән диссертация авторы Малай. Так, Энекаш, давай. Мына құяш бай қарадың, қарадың, матур, табиғатқа сықландың. Саф хава суладың. Все, балалар вақыты бітті. Қойтырға бар. Мультфильм қара, бізге Резида пайың білән бүгінгі кешіні бірге уздырға қымашаулама. Менші қойтым тақты Резиданы кеш жүрерге бірінші болып мен шақырдым. Халық сынамышларына шансаң, кімнің қолында, шоның ауызында. Ауыл сынамышларына шансаң, қазір кімнің қолында, шоның ауызында бұла. Амадың ма? Тоқталы сен тынышлан. Тирән етіп сулап ал. Біз бұл мәселені интеллигентні етіп кіна решайттік сенің білән. Мен алай етіп решат ете білмейм. Мен ауыл шағына решат ете білем. Мен кетіріп тұндырам да біріні. Бітті шының білә решение. Кетіріп тұндырсаң, жинаяты шашалар. Жинаяты шашқаш түрмәге ябалар. Түрмәді петухларны бек қаты яраталар. Ярар. Сен несі тақдим етесің? Менеке китапша инде. Ладно, шорстым, давай китапша болсын, ярар. Міне тыңлап тұр. Ғайла кодексінің 32-ші параграфының 65-ші жүмлесінің 32-ші сөзі бұлай деп сөйлей. Өз мәнфәғатләрін қайғыртып, елімізге тыныштық, хамиминлік кетіру ниетінен, өз ғайласына яқшы бала, баласына яқшы ана, ұнығына яқшы әбі, ұнығына яқшы әбісінің әбісі, ұнығына яқшы әбісінің әбісінің әбісі, ұнығына яқшы әбісінің әбісінің әбісі, Короче, Склифосовский. Міне болсын үшін, біздің елде Гражданлар кодексы ойлап тапқандар. Так. Міне аның 36-шы параграфының 62-ші жүмлесі міне бұлай деп сөйлей. Өз мәнфәғатләрін қайғыртып, елімізге тыныштық, хамиминлік кетіру ниетінен, өз ғайласына яқшы бала, баласына яқшы ана, ұнығына яқшы әбі, ұнығына яқшы әбі. Стоп! Ордым. Арғансыңдар, пулеметтан атқан шекілі сөйлесің бей. Резида өзі халитсін ме? Әйе. Ниганы нәрсеге баштана шулай деп әйтмейсің, сон әлі қайдан бұрылып тігіннен мұннан ерейсің? Прелюдия. Несі? Прелюдия. Ненде прелюдия? Халық сынамышларына шансаң, қызлар прелюдия ясағанды яратады. Пришом мұнда қызлар, сен менен білән сөйләшәсің. Мен қыз түгіл, мен егіт кіші, аңлайсың ма? Халық сынамышларына шансаң, егітлерінің бардыр түрлісі, қызыл, яшыл, зәңгәр түслісі. Түсі! Түрме. Так, все, тыныштандық. Айда былай тек. Айда Резиданың өзінен сұрайбыз. Айда. Резида Туташ, сіз бүгінгі кешіне ауылның ең шебер, ең күшлі, ең ақыллы,
бір тибуде қабына тұрған, екінші тибуде секіре тұрған жігіті білән ұздырыр едіңіз ме? Әлі мына шошы «Война и мир» энциклопедиясы білән ме? Білесің кесе «Война и мир» ол энциклопедия түгіл, ол роман. Аны Резда Туташ Лев Николаевич Толстой жазған. Аның қысқаша іштәлігі бұлай. 1912 жылда. Ей, керек ме бірнеңді іштәлікті? Керек, інем, міне сен өзіңе қаралы сен қарышын. Қара өзіңе, қара. Рездеге қара. Өзіңе қара. Рездеге қара. Өзіңе? Рездеге. Інем, бұл бет импортный диван болса, сен тол шыбығымнан үрілген табурет қалыңысың ма сен шоны? Халық сынамышларына шансаң, тол шыбығынан үрілген табуретке 12 000 сом тұра. Ну ярар, бұл кіріо машинасы болса сен шланг. Шланг? Ненде шланг? Тігі су жибәргәш ұзына ятырған ма? Су жибәргәш қата тұрған. Сен мұны бір әнешік ешет аласың мұсы? Мұға бит мотор киімдер алдырға керек. Мотор машинада ертірге керек. Мотор юртта ешетірге керек. Мұны ешетір үшін ақша керек. Сен бір жерде әшілесің мұ? Мен ішлерге вақыт жоқ. Мен оқайым, менің іш дипломым бар уже. О, іш дипломың бар уже. Әнешік ешерге жеген асын ақшасыз? Ну, мен әти беріп тұр ақшаны. Әти беріп тұр. Әнім әтейін ғымыр бойы беріп тұр алмаз шол. Ішлерге керек, ішлерге аңлайсың ма? Мен ішлейм. Ауылда, колхозда ішлейм. Колхозник, что ли? Күлмә. Между прочим, мен 2 ай бойы, 3 ай бойы иген қыртта тер түгеп, 120 000 сом ақша ішләдім. Бермәділер генә. Узған елдық. Әмен заты ауылға мында әтінің 2 миллионлық машинасы білі қайттым, ямы Тойотада ерем. Ой, 2 миллион машинасы. Мен заты 5 миллионлықта ерем. Нева комбайнында. Әмен заты оқы бітіргәш инновация компаниясына ішке кірәшәк мейманда йыллық зарплатым 3 миллион сом болашақ. Мен Алла берса бірнеше елдан соң шошы колхозын председателі болашақмын. Менің бір айға неше миллион туздырғанны бір кішілі білмейшек. Халық сынамышларына шансаң аңды председателерін отырталар. Отырталар, юғарырақ отырталар. Шоңа көре бір 5-6 елдан соң сен лабораторияңда қазынашақсың. Мен депутат болашақмын. Әрізде кімді сөйлей? Әлбәтті, депутатны. Алай дейме, бүтін қыздарды ақшаға қызық бей ол ямы? Зато ақша бүтін қыздарында қызықтыра. Аңладың ма? Резида Туташанды түгіліз, Резида Туташанды түгіл бет шылай. Шындай. Мен әні өзімнің рухи байлығын біле жәлі бейтәшәкмін. Нендей? Рухи байлық біле жәлі бейтәм. Нешік соны? Шиғыр оқим мен аңаға. Шиғыр? Өзім язған шиғырларын оқим. Шынла? Ие. Адақ қызық. Резида Туташ сізге бағыштап яздым шиғыр. Сенің күлмәгің алсу deyip, қызарып тұрайым мәне, яратам deyip әйтірге, рұқсәтлер сұрайым мәне. Қайын ауған, қайтасы yollarıma, әлі ятларда болсаң да, қайтырсың қолларыма. Дос, мәңгілікке дос, көңіл түрімнен елмайып сен өз, аллар көрдім алмадым. Güller gördüm üzmedim, ağım suday gümür uzdu, uzganın da sezmedim, nurlat vперед. Туқта яңғыр, яумәлі, сағыш басты көңілімні, аңлалы. Sen тоже benim şiirlerini bilesin ikeni mi? Әнем сенің шиғырларыны бүтін татар дүниясы біле, бүтін Татарстан біле. Zatolar mına mınsın bilmiler. Қайсысы? Mına biyip jırlap köseten bina ağa. Давай. Bas kızı Rezida, sen basmasam ben basam, senin baskan izlerine min de getirip basam. Шипуха, мына қараптыр. Бас қысым Резида, сындыр үйден тақтасын, сындырсаң үйден тақтасын, колхоз түрлер ақшасын. Опа, hey, опа. Bas, ata kız, rahatlansın anka kız. Несі жүргейсің? İzbineyüz. Mınsa avul halığı jatıydı. Неде? Bas, izine, kuş demesin üzüne. Aysımızda söylesiniz, ayşımızga Rezida. Нәрсе болды егітлер? Мен мұнда музыка тыңлайдым. Селфи. Қазір, әйда кел сенім білен. Әйда сенім білен бәгім бір.
Молодцы, молодцы. Сен инде шигырьләрең өстендә эшлә, сен биюеңне шымарт. Иртәгә кичке 6-да шушында очрашырбыз. Пока-пока. Не пока-пока. Резидент, не пока. Чё, Сахнабыз түрінде Рәвішлер Емір театр артистлары Фәрид Ғалиев, Раушан Сиддиков, әм Әбірри Хабриев. Һәм Айдар Гали Аскаров. Зор рахмат Казан, бірге елмайып яшарға насip болсын. 30 ноябрь кешінде филармония концертлар залында өзіміздің қартайған яшік деген программамызды күзеттерге сізді шақырып қалабыз. Көрішкенше қадар, бақытлы болайық, бай болайық, сау болайық. Рахмат сізге. Бик зор рахмат. Рәвешләр туктап торыгыз. Менә сезгә шушы хайрия концертын, бүгенге хайрия концертын оештыручы республикабызның иң төп газетасы үзенең рәхмәт хатын тапшыра. Рәвешләр юмор театрына махсус язылган рәхмәт хаты. Зор рахмат. Зор рахмат. Зор рахмат ватаным Татарстан. Зор рахмат Казан. Сау булыгыз. Айдар резидент. Үз мәнфәгатьләрен кайгыртып. Инде сезнең каршыгызга хәзер менә Шибәр җегет. Бүген әле килгәндә ди, бер көтү кызлар төяп килдем ди. Бер көтү кызлар төяп бери торган егетләребезнең берсе. Җырчы егетебез. Узган ел Татар радиосында узган беренче микрофон конкурсында беренче урынны алган егетебез. Арча егете Алмаз Рахимовны дәшәбез. Кая үзе? Менә бер көтү кызлар ничек монда малар? Монда. Хәерле кичләр, исәмсез. Таныштырды сине мине, кавыштырды мәхәббәт. Шын мәхәббәт икән бездә җаным, сүнми сөюләрдәдер. Үтсә үтә инде еллар, аксауга инде сулар, тик йөрәктә яна, яшьлек сөюләр һаман. Үтсә инде еллар, аксауга инде сулар, тик йөрәктә яна, яшьлек сөюләр һаман. Вакыт үткән саен үсә, гөлләр төсле мәхәббәт. Бәхет бит ул уртак сөюләрне саклый алып яшәсәк. Үтсә инде еллар, аксауга инде сулар, тик йөрәктә яна, яшьлек сөюләр һаман. Үтсә инде еллар, аксауга инде сулар, тик йөрәктә яна, яшьлек сөюләр һаман. Тормышының камчылары безне кайчак сыйлады. Шуңа күрә ышанычлы сөю еллар белән сыналды. Үтсә инде еллар, аксауга инде сулар, тик йөрәктә яна, яшьлек сөюләр һаман. Үтсә инде еллар, аксауга инде сулар, тик йөрәктә яна, яшьлек сөюләр һаман. Тик йөрәктә яна, яшьлек сөюләр һаман.
Мұңлы тауышты етіміз. Арша егеті, Алмаз Рахима. Достым, бек зор рахмет. Өзіңізге рахмет. Шешек. Алмаз Рахимов. Бек зор рахмет. Hem Алмаз білен Аршадан қатты келген бір кету қызларының бірсі. Evet, достар. Яра, бек зор рахмет туған достар. Енді мұнда қарап отырам, мұнда біздің ирлер бик аз ақысы. Мені қойағына барсаң да ирлер бик те дефицит табар, достар. Шон күрі әйдегіз біз хүрметлі, қадірлі ирлерімізге біргелешіп, алқышларымызны бүләге тегәрі, достар. Әйдегіз. Мұнда шақырасыбыз келем, енді сіз барығызда зарығып кеткен, яратқан жыршығызны. Енді біздің барыбызында көңіл түрлерімізде, аның жырларын бала шақтан оқ, әлік-әліктіктерінің достары яратып, тыңлап, аның жырларын жырлап өскен біздің енді жыршы абайыбыз, жыршыбыз, Татарстанның халық артисті Асаф абай Валиев. Күшті алқыштармен достар қаршы аламыз. Асаф Валиев. Хайырлы кеш. Айырылмағыз. Барыбызға да таныш жер. Су бойында ялғыз аққыш, қайрылған қанатлары, қанатларны қайырауын, айрылуға сақлары. Айрылмағыз, ayrılmağız bulsa da sebepleri, kanatlarını koyarağım ayrılı saatleri. Ayrılmağız, ayrılmağız bulsa da sebepleri, kanatlarını koyarağım ayrılı saatleri. Yatqışны par etmi akış, yalğız qanat qaqsa da, biz de birge bulalmağız, sular urge aqsa da. Yalğız akış көргені sayın, üzüle bəğirlərim, nigesin birge şaqlarının, bilmi biz qədirlərim. Sifatallarga seyeldim, bilmedim bügülesin, bilmedim tallarga qarab, usegim üzülesin. Ayrılmağız, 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 bulsa da sebepleri, kanatlarını koyarağım ayrılı saatleri. Ayrılmağız, ayrılmağız bulsa da sebepleri, kanatlarını koyarağım ayrılı saatleri. Ömürlerini kıskartağım ayrılı saatleri. Ayrılmağız. Selamet yaşagız, bəxtli bulunuz. Зор рахмет, достар. Сізге шулай таныш жыр башқарам. Сағынғанда ақ бұлытқа қара.
Сағынғанда ақ бұлытқа қара, ақ бұлытлар болып мен аға. Шыбыр-шыбыр яңғыр яуады ма, көз яшьләре болып мен тамам. Шыбыр-шыбыр яңғыр яуады ма, көз яшьләре болып мен тамам. Сағынғанда ақ боранға қара, ақ боранар болып мен яуа. Ақ боранар адаштырады ма, адаштырған сені мен хаман. Ақ боранар адаштырады ма, адаштырған сені мен хаман. Сағынғанда ақ теңізге қара, ақ теңізлер болып мен аға. Ярларына толқын қағады ма, йөрәгеңә килеп мен қағам. Ярларына толқын қағады ма, йөрәгеңә килеп мен қағам. Йөрәгеңә килеп мен қағам. Йөрәгеңә килеп мен қағам. Татарстанның халық артисті Асаф Валиев. Зор рахмат. Сәлемет болыңыз. Асаф әфәнді, Ватаным Татарстан газетасы сезгә ылы рәхмәтен белдерә. Шушы хәйрия концертына килеп, үзегездән зур өлеш күрсәтүегез өчен сезгә исәнлек, саулык телибез. Рәхмәт яусын. Зор рахмат. Сезгә дә уңышлар, сәләмәтлек. Рахмат. Рәхмәт. Рәхмәт яусын сезнең барыгызга да. Менә шулай итеп җырчыларыбызга көчле алкышларыгызны бүләк итеп утырганыгыз өчен бәхетле булыгыз, сау сәламәт булыгыз. Безнең татар эстрадасында танылган җырчылар, популяр җырчылар шул кадәр күп, шулай бит. Кайберләре менә халыкны яшәртеп кайтартып җибәрәләр. Кайберләре бераз гына урта яшьләр биреп кайтартып җибәрәләр. Менә яшәртеп кайтарып җибәрә торган артистлардан кемнәрне беләсез? Кемнәр? Фазлыевлар диләр. Әйдәгез әле шушы Фазлыевларның берсен үзебезнең яныбызга көчле алкышлар белән дәшик әле. Сезнең каршыгызда иң популяр җырчы егетләребезнең берсе дип әйтим. Җырчы гаиләләребезнең берсе, гаилә башлыгының берсе Азат Фазлыев. Икенчесен куйыгыз әле. Хәерле кич!
Другой надо было. Думаю, мында башы ерге тиештір енді. Әйдеңіз әлі біргелеп. Яшарып кетемі? Ха! Біргелеп қышылып жылап отырамыз. Мәхәббәттән янып күйдік, үзіліп ярларını сөйдік. Яш шағында барда матур сайланып тұрмай идік. Hey, яшлік биттул бір күнә, ұсайкен тізігіне. Яшлік биттул қымырларының татлы мискелігіне. Яшлік биттул бір күнә, ұсайкен тізігіне. Яшлік биттул қымырларының татлы мискелігіне. Яшлы қымры қысқа екен, сезмей қалдым өтігені. Ұнтылмай тәуге ярымны, тәнлер бойы күтігені. Hey, яшлық биттул бір күнә, ұлса екен тізігіне. Яшлық биттул қымырларының татлы мискелігіне. Көрмей қалдым, білмей қалдым яшілігімнің ұзығанын. Өткенлеріні қатырлата бармығылы шырларын. Hey, яшілік биттул бір күнә, ұзайкен тізігіне. Яшілік биттул ғымырларының татлы мискелігіне. Яшілік биттул бір күнә, ұзайкен тізігіне. Яшілік биттул ғымырларының татлы мискелігіне. Бейіп жырлаймыз мы? Сөздерін білесіз ме? Олайса қолларını көтердік. Һәм біргеле бейіп жырлаймыз. Кейтік әзірләдік. 1, 2, кейтік. Яшілік биттул ұзайкен. Яшілік биттул tatlı miskele, üzünüze bir kışıydım kul şabığı. Yaşlık bittul bir güne, uzayken tizgine. Yaşlık bittul ömürlerinin tatlı miskele gene. Yaşlık bittul ömürlerinin tatlı miskele gene. Tatlı miskele gene. Рахмет, бик зор рахмет, хәерле кич. Хөрмәтле тамашачыларыбыз. Алдан ук сездән гафу үтенәм. Алсу килмәде. Сез мине гафу итәсезме? Бүген бердән бер, Тагын икене җырларсың? Җырлыйм әле, җырлыйм. Шундый сорау бирә, Алла бирсә, алсуны күрәсегез килсә, әйме? 5 апрель көне сезне 12 концертлар залында көтеп калабыз. Алла бирсә. Инде шундый сорау бирәсем килә, ничек уйлыйсыз? Кайда яшәргә рәхәт? Авылда рәхәтме, шәһәрдәме? Кем авылда дип уйлый, кулларны күтәрдек? Ого, ничек нормально? Кем шәһәрдә дип уйлый? Тоже нормально. Менә минем шундый сорау туды әле. Кул күтәрмәүчеләр булды. Сез кайда торасыз ул? Нинди җир ул шундый җир? Турцияда. Вәт байлар килгән икән бүген. Минем уйлавымча, кайда гына торсак та, кайда гына яшәсәк тә, без кайда юк шунда? Рәхәт, туган нигез, туган авыл, туган җирем, әтиәнләр, күршеләр һәрвакыт күңелләргә якын булып калалар. Инде шу темага багышланган үзем иҗат иткән җырны җырлап китәсем килә. Җырның исеме дә без кайда юк, шунда рәхәт дип атала. Әйдәгез әле бергәләп. Сәйдәш бергәләп.
Чығып бейсәңіз алып! Иртә языдан қара күсіге ауылда шқиш бітеді. Шәһәргә қысыға ешілер, шәһәр бір күнне кетемі. Біз қайда yok, шындар рәхәт, язымыш илләре ашыр. Ширіңде сұлтан болсын, шетті алтан болған іші. Біз қайда yok, шындар рәхәт, язымыш илләре ашыр. Ширіңде сұлтан болсын, шетті алтан болған іші. Şəhərdə yaşab yatqanlar Ağlar sağına Yaşar işin şəhər kirək Ağıl kirək şanına bir gəlib Biz qayda yox şundar rəxət Yazmış illəri aşır Şirinində sultan bulsun Şiddə altan bulğan işir Biz qayda yox şundar rəxət Yazmış illəri aşır Şirinində sultan bulsun Şiddə altan bulğan işir Dağ başındağılar Şəhərlərinin uşarı var Ağılının da özü mını Şirdə hər kimnin özü yolu Hər kimnin özü uğrını Biz qayda yox şundar rəxət Yazmış illəri aşır Şirinində sultan bulsun Şiddə altan bulğan işir Biz qayda yox şundar rəxət Yazmış illəri aşır Şirinində sultan bulsun Şiddə altan bulğan işir Ağıllarımız yaşasın Nigizlərimiz yaşasın Yana matur Ailələr tutsun Bəxtli balalar tutsun Amin şulay bulsun Biz qayda yox şundar rəxət Yazmış illəri aşır Şirinində sultan bulsun Şiddə altan bulğan işi bir gəlib Biz qayda Yazmış illəri aşır Şirinində sultan bulsun Şiddə altan bulğan işi Şirinində sultan bulsun Şiddə altan bulğan işi Şiddə altan bulğan işi Rəhmət sizə. Азат Фазлыев. Рәхмәт бик зур. Азат китмей тұр әлі. Менә халық сиңа қарап тұрды еме, алар синең крайыңда ал суны күреп тұрдылар. Шулай бит? Аларны бір ничек айрым көз алдына китереп булмый. Без бит охшаган. Сез охшаган шулай күлеп күрсәт әле, нәкъ шулай, әйе. Сез бар җирдә дә катнашып, хәйрия концертларында да катнашып, шулай бит. Халкыбызның яраткан җырчыларына әйләнеп биттеләр инде. Һәм инде менә бүгенге көндә дә шушы матур концертка килеп, матур бинага килеп, җырлап китүегез өчен сезгә бик зур рәхмәт, Азат әфәнде дип дәшәбез. Һәм шушы концертны оештырган республикабызның төп газетасы Ватаным Татарстан газетасы сезгә үзенең рәхмәт хатын тапшыра. Рәхмәт Алсу һәм Азат Фазлыевларга. Ул рәхмәтебезне белдерәбез. Ватаным Татарстан. Рәхмәт бик зур. Алланың рәхмәте яусын. Һәм инде әле безнең менә сәхнә артында күренми торган кешеләребез дә бар. Аларга да алкышларыбызны бүләк итигәле дип әйткәнче, аларны да искә алып китик. Менә шушы матур концертны алып баручыларга матур күлмәкләр, костюмнар әзерләгән Татарстанның үзәгендә урнашкан туган авылым ресторан комплексында урнашкан никах үзәге бар. Республикабызның никах үзәге безгә алып баручыларга менә шушы матур киемнәрне әзерләде. Әйдәгез әле, аларга да алкышларыбызны бүләк итик.
Дизайнер Алсу Маликова. Рахмет. Қызымның бұрыннан кенет кіне қан кетті. Өзім тоқтата алмағаш, табибларға мұражағат еттім. Олар қызымны текшірді, анализлар бердік. Аннары Лилиянада қорқыныш ауру барлығын айттылар. Қызымда Фанкони анемиясы екен. Екінші тілі айткенде қан рагының бір түрі деген сөз бұл. Әлігі диагнозны ешіткеш, башта бүтінлей жоғалып қалдым. Йықым қашты. Башыма ниндигіне уйлар кірмеді, деп айтты дейсен. Лилиянада сирек ұшыры тұрған ауру. Татарстанда аны дәвалай алмайлар. Шир шегінерге ойламай. Керісінше, организмға хажым ете. Баланың гемоглобины, тромбоцитлары түші екен. Ауруын ақырғаша текшіріп те бітірмегенлер. Баланы бары тек сүйек желеген көшіріп отыртып қына құтқарып қалып бұла. Газеті битлерінде язмышлары бәйін етілген кішілеріне ұнытмайбыз. Сабилар айруша көңілге яқын. Лилиянның халінде күзетіп барабыз. Әнесі білен де сияшып тұрабыз. Мұңа қадар шет ел клиникасына барыға жиынғаны ғайле аптырашта еді. Андағы табиблар бұл ғайләнің бүтінлей кіші жетмеслік сумма сарайлар. Шушы араларда Лилиянның әнесіне Мәскеуден хат келіп түшкен. Андағы клиника сабайға операция сырға әзір. Кереклі суммада 3 тапқыр кеміген. Октябрь айында Мәскеудің бір клиникасынан шақыру алдық. Анда Лилиянны операцияға әзірешеклер. Башта химиотерапиясы алашақпыз. Бірі де қызыма донор бұла алмай. Шуңа көре шет кішінің сияк желеген көшіріп, отыртырға керек болашақ. Донор үшін кім түттілейшегі әліге қадар белгілі түгіл. Бізден түләтірлер ме? Әлдейінде қайрия фондлары болашар ма? Бір неде айта алмай. Ақша жетмәс деп бек бір шылам делейсен. Қызымны бек те сақылап қаласым келе. Бұл мәкірлі ауру жанымны ізгәли. Бар тынышлығымны алды. Әліге қадар бізге ярдәм еткен барлық кішілерге ыл рахмет. Ауыр вақытларымда ташламассыз деп бик ышанам. Қазір сіздің алдыңызда Татарстанның атқазан артисті Рүстем Ғилфанов. Hayırlı kеш, hürmetli tomoshalar, hayırlı kеш, hürmetli dostlar. Ağır vaqtda shulay birgalashib, yordamga kelganingiz uchun bek zo'r rahmat sizga. Әлі оңағына яздырған жырымның бірсін бағышлап өтесім келе. Йөрәк кенә никтер келешмей дип атала. Unutырга бик нык теләсәм дә, төшләремә көндә керәсең. Инде сүнеп барган хисләремне сүндермичә ялкын өрәсең. Син бит хәзер башка суның яры, әмин ярап үтән инешнең. Бу язмышым ташка язылса да, юк килешми, йөрәк кенә никтер
yazgan hatlarını Vakıt yolkınları yalmadı Biz bitinde gütten yat kişiler Yüreğine şunu anlamay Sin bit hazer başkasının yarı Emin yara bu delin işli Bu yazmışım taşka yazılsa da Yok ilişmi, yok ilişmi Yüreğine liktir kilişmi Düşlerime günde keresinde unuturga yürek bir misin Yeşligime giriş akırsam da Kilmisin bit yok şol kilmisin Sin bit hazer başkasının yarı Emin yara bu denin işin Bu yazmışım taşka yazılsa da Yok ilişmi, yok ilişmi Yüreğine niktir kilişmi Yok ilişmi, yok ilişmi Yüreğine niktir kilişmi Yüreğim niktir kilişmi Yüreğim niktir kilişmi Бик зур рәхмәт. Рөстәм, бик зур рәхмәт. Менә шушы матур концертка килеп үзеңнән зур өлеш кертүең өчен һәм инде республикабызның төп газетасы Ватаным Татарстан газетасы сиңа үзенең олы рәхмәтен җиткерә. Рәхмәт яусын. Рөстәм Гөлфәнов Татарстанның атказанган артисты. Әйе. Лилиянага Аллаһ Тәгалә бик күп итеп сәламәтлек бирсен. Аның әдисенә, әтисенә, туганнарына, якыннарына сабырлык бирсен дә, Лилияны үсеп җиткәч, әтиәниләренә игелекле, шәфкатьле бала булсын дип телик. Хөрмәтле тамашачым. Тәпи басып, бераз тел ачылгач, әткәй-янкәйләрнең карап күзенә без әйтәбез: "Әни, әти, үсеп җиткәч, тәмле конфет алам үзеңә. Тәмле конфет, лимон, афлисыннар. Әткәй-янкәйләргә вәгъдә итәбез дә, үсеп җиткәч, өйне ташлап, ерак китәбез. Онытыла биргән вәгъдәләр дә. Бала хәтере җәйге күбәләк. Әткәй-янкәйләргә берни кирәк түгел, бер җылы сүз, үзе зур бүләк. Алар исән чакта вәгъдәләрне үтәмичә дөнья куабыз. Бер уйласаң, без бит әткәй-янкәйләргә терәк булыр өчен туганбыз. Көч куәте беткәч әти-әни, игелек көтә бала чагадан. Сабый чакта әйткән вәгъдәләрне искә төшерикче яңадан. Тәмле конфет, лимон, афлисыннар. Сәйлүн чәе, җылы мамак шәл. Безгә гомер биргән, сезгә гомер биргән. Әткәй-янкәйләргә булар түгел, жәл. Һәм менә шушы матур шигырь юллары белән инде Лилияны сәламәтләнеп, әти-әнисенә игелекле бала булсын диеп, тели мин инде сәхнәгә барыгызга да таныш җырчы кызыбыз Регина Тимербулатованы чакырам. Хәйле кич, кадерле дуслар. Сезнең өчен әниемә дигән җыры рәхим итеп тыңлагыз.
Ашығыплар қаршы алырға дейп Әні шыққан қапқа төбіне Жеңіл шәләп ақ яулығын бейләп Шәлін салып мінә еңіне Қойқан шақта бізіні қаршы алыр Кеткенде құл бұлғып ұзатыр Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін айтып юатыр Сенің дұға тіләклерін сақлап Йөрүтәләр юлларда Biz bit артып тұрған кебек гүлсин Күз алдымда минем ойларда Қайтқан шақта бізіні қаршы алар Кеткенде қол бұлғап ұзатар Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін айтып юатар Әни sabır kanatımsın Көңелімнің мұңлы бір қылы Сенің сөзден, сенің тілеклерден Башлана білдірмішні юла Қайтқан шақта бізіні қаршы алыр Кеткенде қол бұлғап ұзатыр Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін айтып юатыр Қайтқан шақта бізіні қаршы алыр Кеткенде қол бұлғап ұзатыр Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін айтып юатыр Бізіні тыңлар кеңешлерін берер Ақыл сөзін айтып юатыр Халықара татар жыры, татар мұңы ТМТV премиялар лауреаты Регина Темірболатова алқышлар. Регина, міне сеңа рахмет хаты. Елеген достар, тағын бір қат алқыштаны біле кеткен. Регина Темірболатова. Әзір біздің сәхнеге шығасы жыршыбыз. Енді көпкене халықара конкурстар лауреаты. Финляндияда, Италияда достар бірінші орындар, гран-прилар алып қайтқан жыршы қызыбыз. Ол достар Италияда жырлағанда Папа Римский өзі қолын тұтып тұрған достар. Бекте матур етіп жырлаушы жыршы қызыбыз. Анымыз енді барымызда білеміз, барымызда яратабыз. Гүлнара Габидуллина күшлі алқыштарымыз білен достарым қаршы алайық. Xayrlı kişi sen misiniz? Şuraşu tabı
Кешеләр сөюсез туралымы, тик язмыш вәгъдәле барларны айыра бер кемнән сорамай, тик язмыш вәгъдәле барларны айыра бер кемнән сорамай. Очрашу, табышу, кавышу, яшьлекнең иң матур мизгеле. Тимәсен карларга, әй язмыш, теләсен аларга изгелек. Тимәсен карларга, әй язмыш, теләсен аларга изгелек. Сөюләр, янулар, көюләр, еракта яшьлектә калалар. Хәтерне яңартып галәмдә, бары тик йолдызлар яналар. Хәтерне яңартып галәмдә, бары тик йолдызлар яналар. Бары тик йолдызлар яналар. Очрашу, табышу, кавышу, сөюләр, янулар, көюләр. Гөлнара Габидуллина. Бик зур рәхмәт, хәерле кичләр, исәннәрмесез? Кәефләрегез ничек, дуслар? Ярыймы? Ярар. Иң мөһиме сәламәтлек телим сезгә. Сәламәт булык, дуслар. Шулай матур концертларда очрашыйк. Балаларыбыз, туганнарыбыз исән-сау булсын. Киттек, дуслар, чираттагы җырым. Яшьлек еллары, яшьлек иленә кайтып килик, дуслар, бергәләшеп. Юллар яшьлек кайда, син кайда? Кояштамы әллә син айда? Юксынамын эзлим, таба алмыйм, кайтара алмыйм сине бүген мин. Сагынам сине, сагынам көндә мин. Нигә шулай бик тиз үттең син? Шул чакларның кадерен белегез, гел яшьлектә калсын күңелегез.
эшләп үстек, уйнадык, көлдек. Шулай матур үтте бит яшьлек. Сагынам сине, сагынам көндә мин. Нигә шулай бик тиз үттең син? Шул чакларның кадерен белегез. Гел яшьлектә калсын күңелегез. Сагынам сине, сагынам көндә мин. Нигә шулай бик тиз үттең син? Шул чакларның кадерен белегез. Гел яшьлектә калсын күңелегез. Гел яшьлектә калсын күңелегез. Опа, дуслар, шулай. Рәхмәт. Халыкара конкурслар лауреаты Моңлы сандугачыбыз иң шибәр шушы кызларыбызның берсе Гөлнара Габидуллина. Рәхмәт, дуслар. Гөлнара. Рәхмәт хаты. Гөлнарага бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт туганнар, бик зур рәхмәт дуслар. Менә карап торам да дрестен дуслар, безнең ирләр бик аз. Ул кайгына барсаң да әйткәнебезчә, ирләр бик аз йөри дуслар концертка. Алар инде күбесенчә утыралар, кайчан гына бетерергә бу концерт дип дуслары бит. Инде алар хатыннарына ияреп килгән ирләр сабыр итәргә дуслар кирәк булачак. Әле безнең концертыбыз тиз генә бетмәячәк. Менә дуслар, ирләр дигәндә хатын кызлар белән бик кызык бер хәл килеп чыккан дуслар. Бу хәлне инде кемнәргез ишеткәне бар, ишетмәмешкә дуслар салышсыннар, кемнәр ишеткәннәр юк, кулакларын төбәп, игътибар белән тыңлап утырсыннар. Яшәгән булган 4 хатын кыз ирләреннән туеп, тәмам гарык булып киткәннәр гүләт итәргә санаторийга. Гүләттәләр бер ай буе, все отлично, все шикарно, ирләре буларны эзли башлый. Обращается жди меня, жди их, бесполезно. Җитәләр беренче каналга, теге рус малае элек алып барды бит, пусть говорят, Малахов. Шуңа җитәләр, ул да таба алмый мескен. Бер айдан соң, ниһаять ирләренә килеп чат телеграмма. 4 телеграммада да бер үк сүз, пиво. Булар бит инде аңламыйлар, пиво нәрсә, пиво эчергәме, пиво сатыргамы, пиво алып килергәме. Һәм киләләр иң тәҗрибәле почтальон янына, хамстырлар. Зинахар өчен аңлат безгә, пиво дигән сүз нәрсәне аңлата дип. Бу иң беренче ирдән сораган, синең хатыныңа чәй яшь дигән. Бу иткән 30 яшь. Вот синең хатының сиңа язган. Пью, изменяю, веселюсь, отдыхаю дигәнде. Икенчедән сорый, синең хатының чәй яшь ди. Бу да 40 яшь. Вот синең хатының сиңа язган. Прости, изменила, вернусь, объясню дип әйтәди. Ишештә бастыра дуслар. Сиңа чәй яшь дип әйткәнде. Бу да 50 яшь. Вот синең хатының сиңа язган. Пытаюсь изменить возможности ограничены дип әйтәди мескенкәй дуслар. Хәзер инде монда басып тора бит инде. Иң соңгысы 4-нчесе дуслар сырага кирәк бит. Сыраган синең хатырыңа чәй яшь дигән. Бу 60 дигәч, бу мескен башын кашы әйткән. Вот синең хатырың сиңа язган дигән. Предложила изнасиловать. Все отказались дип әйтәди дуслар мескенкәй. Әйдәгез туганнар дуслар, безнең ирләребезгә алкышлары белән китик әле. Һәм менә дәрестән дә монда утыручы ирләребезгә шундый теләк 30-да да, 40-та да, 50-дә, 60-та, хәтта 70-тә, 80-дә дә ни в коем случае андый смслар, телеграммалар килә күрмәсен дуслар. Әйне сез хөрмәтле хатын-кызларыбыз, тормышта нәрсә генә булмаса да, зинахар өчен андый смслар, андый телеграммалар, андый хатлар җибәрә күрмәгез, ярармы? Әйдәгез дуслар, гүзәл затларыбызга да, хатын-кызларыбызга да бергәләшеп, матур алкышларыбызны дуслар бүләк итик әле. Allah молодец. Вот кул чаптыра, халыктан хәтләндереп. Һәм инде Чакырасыбыз килә. Чакырабызмы? Әлбәттә чакырабыз. Ул шундый булган, уңган, үзе тез, матур егет. Туктаптыр. Егет бит. Егет. Лилиянаны поддержать итәбез дип килгән егетләрнең дә бүген менә монда шушы хәйрия концертына үзләреннән кичкенә генә булса да өлеш кертәселәре килгән Казан юридик институты хезмәткәре Алмаз Мөбәрәкшинне каршылыйк әле кадерле тамашачылар. Мөбәрәкшин Алмаз. Әйдә дустым, рәхмәт.
tele salmın seni körgenden berile. Halam ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Halam ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alama bitul, alama bitul, alama bitul tügerek, şu tügerek işlerinde yaşlı dostlar bir gelem. Alama ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Alama ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Olama bulsa şunday bulsan birsin bişke bülerlek. Dostlar bulsa şunday bulsun senin için ölerlek. Olama ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Olama ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Dostlarım, dostlarımla, dostlarım, dost işlerim. Sizi dostlardan ayrılsam, yalnız başımın işlerimi. Kolama ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Kolama ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Dostlarım siznin bilen şad minim köngüllerim, dağı da şulay şaklak bilen ötseydi ömürlerim. Halama ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Halama ağaçları, sayri sandık ağaçları, sayri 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 sağındıra başladı. Sayri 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 sağındıra başladı. Almaz mübarek şun. Rahmet olsun. Bek zo'r rahmet. Şap jırladı mı? Allah, alkışlaylar ko'raylik, bunda biska şokuralar olmaz. Gördün mü? Artist bulurga kerak senga, yuridik institutda yurga tugul. Rahmet olsun. Rahmet olsun, rahmet olsun. Endi hazır sahnaga chaqirashak jırışçılarımız. Yoңа гаилә, яшь гаилә. Иринданың автор башкаручы буларак танылып килгән ир егет иде. Инде менә аның тормыш иптәше дә аңа кушылып китте. Альбинаны да барыбызда беләбез, хәйрия концертларыннан беләбез. Илназ һәм Альбина Ханафиевлар. Дәшигәл үзләренә әйдәгез көчле алкышлар белән сәхнә түренә. Bundan da менә булай иттереп әйләнеп кер диделәр. Миңа да алкышламаслар микән?
Turmuşumның яме бәхетімсің, рәхмәт болған үшін янымда. Йөрәгемдә сагышлар тарала, сөйем сине дигән чагымда. Яратам бел бәгърем, үзелеп тә сине яратам. Син алтыным, Син көмешең, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бел бәгърем, үзелеп тә сине яратам. син алтыным, Син көмешең, кадерлерәк барлык байлыктан. üzülmesin ümitim jeflerim, ağır sözler etmesin canım. Yılma yolu yüzünü kursam da, yaktırıp gitedin yaları. Yaratam bil bägrim, üzülüp de seni yaratam. Sin алтыным, Sin gümüşün, kaderlerek barlık baylıktan. Yaratam bil bägrim, üzülüp de seni yaratam. sin алтыным, Sin gümüşün, kaderlerek barlık baylıktan. Hop! Başqalarga əgər qarasang da, yürəgimdə uynay boranlar. şulay gezgelenip yaşayken, мәхәббәт утында янганнар. Яратам бил бәгърем, üzülüp de seni yaratam. Sin алтыным, Син көмешең, кадерлерәк барлык байлыктан. Яратам бил бәгърем, üzülüp de seni yaratam. sin алтыным, Син көмешең, кадерлерәк барлык байлыктан. Син алтыным, син көмешең, кадерлерәк барлык байлыктан. Хоп! Илназ, Альбина Ханафиевлар. Рәхмәт кызым. Туктагыз, китмей торыгыз әле. Безнең инде Илназ ул үзе теләши ягыннан, алар бүген дә теләшидән килделәр. Илназ шулай ук хәйрия концертларын үз ягында еш оештыручы егетебез. Шуңа күрә әйдәгез тагын бер кат алкышларыбызны бүләк итик әле. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Илназ һәм инде менә бүгенге хәйрия концертын оештыручы республикабызның иң зур дәрәҗәдәге төп газеталарының берсе Ватаным Татарстан газетасы сезгә олы рәхмәтен белдерә һәм инде киләчәктә иҗади уңышлар тели. Рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт үзегезгә. Рәхмәт Казан. Илназ һәм Альбина Ханафиевлар, алкышлар. Бик зур рәхмәт. Туктаптыр. Менә монда халык безгә карап утыра. Әйе. Әйе. Безнең кем икәнне беләләрме? Беләләр. Синең кем икәнен беләләр. Мине беләсезме? Гөлүсә Ахунова, алкышлар. Рамил Хайретдинов, алкышлар. Үзебезне үзебез әйтмәсәк, безне әйтмәсләр. Әйе, шулай. Бик зур рәхмәт. Гөлүсә, кара әле. Анда бер ак түбәтәйле, шапанлы бер егет йөри. Әле намаз вакытымы әллә хәзер? Үләм җаным. Кемсең ул? Юк инде нишлисең? Бер мулла килдеме әллә, мулла? Җырчы бит ул, нишләп мулла булсын? Бүтән халык белгән кеше ничек син белмисең инде, Рамил? Ильяс Халиковмы бу? Шул, үзе. Ильяс Халиков. Үзенең матур җырлары белән безнең халкыбыз каршында Ильяс Халиков.
Уян халқым, күшсіз болып түгел, дон шөһрәткә күмеп дәүләтең, бердәмлекне, туганлыкны тыйып, саклап яшик татар милләтен. Яшә халқым, ғырурланып яшә, киләчәгең дөрес юлда бит. Намазга бас, Кыйблаң Кәгъбәтулла, бабаларының динен дәвам ит. Яшә халқым, ғырурланып яшә, киләчәгең дөрес юлда бит. Аллаһ ярдәменнән ташламасын, бабаларының динен дәвам ит. Татар булып яшәү сөендерә, без лайыклы улы кызлары. Нинди юллар аша бүгенгедә, хәтерләрдән сызмый узганны. Яшә халқым, ғырурланып яшә, киләчәгең дөрес юлда бит. Аллаһ ярдәменнән ташламасын, бабаларының динен дәвам ит. Аллаһ Тәала безне барыбызны төрле халыклардан яратты. Без татар булып туганбыз икән, үзебезнең динебезне, үзебезнең телебезне сакласак идек. Чөнки без татарлар. Яшә татар, гурфанырлык итеп, дине, теле өчен көрәштә, бердәмлекне, туганлыкны тыйып, саклап яшик татар милләтен. Яшә халқым, ғырурланып яшә, киләчәгең дөрес юлда бит. Намазга бас, Кыйблаң Кәгъбәтулла, бабаларының динен дәвам ит. Яшә халқым, яшә ғырурланып, киләчәгең дөрес юлда бит. Аллаһ ярдәменнән ташламасын, бабаларының динен дәвам ит. Аллаһ ярдәменнән ташламасын, бабаларының динен дәвам ит. Яшә халқым, мәңге син яшә. Яшә халқым, мәңге син яшә. Ильяс Халиков, көчле алкышлар. Ильяс, достым, бик зур рәхмәт. Инде дөрестән дә Ильясның да дугалары, Алла бирсә, ирешер. Амин, барыгызны кадаш булсын. Һәм дә Лилиянага хәйр шифалар насыйп булыр дигән изге теләктә дуслар калыйк. Ильяс Халиков, көчле алкышлар. Бик зур рәхмәт. Дәвам итәбез дуслар, дәвам итәбез туганнар. Монда чакырасыбыз килә. Тагын бер юристыбызны юридик университеттан дусларында барысы да бик матур итеп җырлыйлар икән. Чираттагы җырчыбыз Эмиль Сафин әйдәгез аны матур итеп алкышларыбыз белән каршы алабыз. Чираттагы юрист Эмиль Сафин. Яшьлектә сөябез, янабыз, киябез, мәхәббәт килде дип уйлыйбыз. Йөрсәк тә адашып, төннәрен саташып, бу якты хыялдан туймыйбыз. Шәмсию бер генә, кадерен бер генә, мәхәббәт ялкынын сүндермән. Гайбәттән өстене бу, шитләтеп үтсен ул, йөрәккә ялгынны сеңдермән. Сөюем киләчәк, якты көн бирәчәк, йөрәктә сүнмәс ут кабызып.
болмаса азағы, қайғылы ғазабы, көзлерден қайнар яш ағызы. Шен сүйу бәргені, қадірін білгені, махаббәт ялқынын сөндірме. Қайбәттен үстіні бұл, шитлетіп өтсіну, жалғанны жүрекке сіңдірме. Яшәсін яратып, жерге нұр таратып, бәхетлі боlalımı сүймеген. Шаныма күлгенге, яратымым дегенге, алдаша анды сөз сөйлеген. Шын сүйу бәргені, қадірін білгені, махаббәт ялқынын сөндірме. Қайбәттен үстіні бұл, шитлетіп өтсіну, жалғанны жүрекке сіңдірме. Шын сүйу бәргені, қадірін білгені, махаббәт ялқынын сөндірме. Қайбәттен үстіні бұл, шитлетіп өтсіну, жалғанны жүрекке сіңдірме. Жалғанны жүрекке сіңдірме. Ялғанны жүрекке сіңдірмеңіз. Рахмет. Мұңлы тауышты юристіміз Эмиль Сафин алқышлар. Достым, бек зор рахмет. Бек зор рахмет, достар. Бек зор рахмет, туғандар. Енді дәуам етеміз. Микрофоның эшләмәй. Бар үткеріптір. Кеше чиратында чыкмыйлар ана бит. Мин чыгам дип торайм, җигереп чыгып китте. Микрофон шулай иттер, ул менә. Тиешле вакытта чыкмасаң. Ә менә хәзер сезнең каршыгызга монда шушы залда утыручы Лилиянаның туганнары бар. Минем аларны залга дәшәсем килә, үзебезнең янга сәхнәгә дәшәсем килә. Менсеннәр иде алар. Мондамы? Әйдәгез әле алкышлыйк әле. Алар да инде бүген Лилиянаны поддержать итәбез диеп, барлык күңел җылылары белән килгәннәр һәм әйтер сүзләре бардыр, шулай бит. Хәйрле кичләр. Бүген мин Лилиянның апасы, Ләйсәннең апасы булам инде мин. Ләйсән ул Лилиянның әнисе. Бүген күрмим сезне. Сөйли алмыйм алай. Менә сезгә авыр икән. Бик зур рәхмәтләребезне белдерергә дип килдем Ләйсән исеменнән, гаиләбез исеменнән. Шулай вакытыгызны жәлләмичә килеп, монда безнең концертка билетлар алып, күңел ачабыз бергә дисәм дә буладыр инде. Кичкенә генә Лилияны безнең 5 яшьлек бала, менә 18 октябрьдә операция ясаганнар балага. Пересадка костного мозга, татарчасы ничек була торгандыр, белмим инде, гафу итәрсез. Менә хәзер әкрен-әкренләп үзе операциядән алдагы чагына килә. Шуның өчен бик зур рәхмәт сезгә, шундый киң күңелләрегезгә, олы йөрәкләрегезгә. Бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт әйтәсем килә Ватаным Татарстан газетасының коллективына. Гелгенә рәхмәт, бик зур бергә эшләдек, билетларын таратырга булышты. Bütün кызлары, кешеләре, менә Гелгәнеке белән бунда булышучылар. Бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә Казан юридик институтының начальнигына Зиннуров Канафиевичкә. Мондый авыр чакта безне бик поддержать итте. Артистларны да җибәргән, билетларны да булышты. Шулай коллегаларыма таратырга.
Коллегаларыма бик зур рәхмәт. Килдегез безнең шундый вакытта ярдәм иттегез. Бик зур рәхмәт сезгә. Гафу итегез инде, бик күңелем тулды, сүзләрем дә бетте. Бик зур рәхмәт сезгә. Алла ярдәмнән калдырмасын үзегезне. Рәхмәт яусын. Аллаһ Тәгалә дә Лилиянага сәламәтлек биреп, инде безнең арабызга, Татарстаныбызга әйләнеп кайтсыннар. Шулай бит. Чыннан да, менә шушы хәйрия концертын оештыручы республикабызның төп газетасы, Ватаным Татарстан газетасы редакциясына, аның баш редакторына, һәм инде менә шушы концертка жанын тәнен биреп, көчен жәлләмичә, иртәме, кичме, 8-дән соңмы, 10-нан соңмы шалтыратып, артистларны җыеп, билетлар таратып йөрүче Гөлгенә Шигаповага да бик зур рәхмәт. Инде хәзер сезнең каршыгызга үзебезнең сандугачтай шибәр, елмаючан кояш кебек, якты кояш кебек, һәрберегезгә дә таныш җырчы кызыбыз, Татар моңы халыкара конкурсы лауреаты Сөмбелә Яркәеваны дәшәбез. Исәнмесез, хәерле кешеләр.
зур рахмет. Сөмбілә Яркаева. Сөмбілә. Бик зур рахмет сиңа. Менә үзеңнең вакытыңны жәлләмичә, үзеңнән кичкенә генә булса да хәйрия концертына өлеш кертим дип килүең өчен тамашачы сиңа алкышлый, рәхмәт әйтә. Бик зур рахмет, бик зур рахмет. Һәм инде менә республикабызның шушы хәйрия концертын оештырган иң төп газетасы, Ватаным Татарстан газетасы, сиңа олы рәхмәтен җиткереп, менә шушы хатны бирә. Рәхмәт. Иҗади уңышлар телибез. Бездә мин әйтәм, теге сәхнәгә чыгарга теләүчеләр гел күбәеп тора, әйбит. Җырчылар өстенә җырчылар, җырчылар өстенә җырчылар, әйләнәләр дә киләләр. Һәм инде менә хәзер шушы җырчылар өстенә юридик институт хезмәткәрләре килеп кушылды. Алкышлык әле, 3 яңа җырчы барлыкка килде дигән сүз. 3 яңа йолдыз туды дигән сүз, шулай бит? Көчле алкышлыйлар юридик институт дигәч. Әйе, Лилиянаны инде менә шушы үзебезнең Лилиянага бераз гына өлешебез керсен дә шушы бала сәламәтләнсен дип килгән егетләрне ничек инде сәхнәгә чакырмыйсың да, ничек инде тамашачыга аларның матур җырларын тыңлатмыйсың. Сезнең каршыгызда Казан юридик институты хезмәткәре Алмаз Сибгатуллин. Хәлен ничек диеп сорасалар, тыныч кына әйтәм түзәрлек. Кичен арып бераз көчләр бетсә, иртән торсам тимер үзәрлек. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә канәгать. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә канәгать. Шулай инде минем тормыш бара, берсен табып, берсен югалтып. Йөрмим әле дөнья йөзләрендә, тик тамалга сүзләр таратып. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә канәгать. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә канәгать. Хәлен ничек диеп сорасалар, хәлем әйбәт, Аллага шөкер. Алдагысын гына әйтеп булмый, яшим әле дөнья күрсәтер. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә канәгать. Гомер буе нидер җыя кеше, таратырга җитә бер сәгать. Әллә ниләр кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә канәгать.
кирәк түгел миңа, Ходай биргәненә панага, Ходай биргәненә панага, Ходай биргәненә панага. Рахмат, Яусыз, туқта кетмеңдер. Көрәсің, қала. Юридик институтта шундай шәп жыршылар эшли икән дип белеп кайтып китәләр инде бүген. Шулай бит Алмаз. Алмаз Сибгатуллин. Туктаптыр кетмәйтер. Менә Ватаным Татарстан газетасы инде ул безнең республикабызда иң төп, иң югары дәрәҗәдәге газеталарыбызның берсе һәм иң беренчесе дип әйтәм мин, шулай бит. Һәм инде бүген алар сиңа үзләренең олы рәхмәтләрен белдерәләр. Рәхмәт яусын килүегезгә. Рәхмәт. Гөлүсә, микрофон эшли башлады, мөмкинме чыгарга? Мөмкин. Бик зур рәхмәт, достар. Яшьләргә вообще юл бирмиләр монда. Әйдә, достар, алкышлар белән әйтәләр Гөлүсә Ахуновага. Әйе. Бик зур рәхмәт, достар, бик зур рәхмәт туганнар. Хәзер монда чакырасыбыз килә. Бик матур итеп җырчык, үзе дә матур, җырлау да матур, үзе дә шәп, достар бит. Ул инде Латвиядә туып үскән. Хәзер инде, достар, опера һәм балет театрында эшләүче җырчы кызыбыз, аның күп хит җырлары бар, аны сез инде барыгыз да ишеткәнегез бар. Әйдәгез бергәләшеп аны матур итеп каршы алыйк. Лилиана Газизова, алкышларыбызны жәлләмибез, дуслар. Лилиана Газизова. Лабакар, дорогие друзья, хәерле кич, хөрмәтле дуслар. Яхшылык, изгелек бәйрәме белән сезне котлыйм. Лилияночкага мин чын күңелдән сәламәтлек телим. Шушы җыр сезгә беләк, ак чәчкәдә шымыртлар. Yeşil yazlarga siyinip, şımırtlar şeşke ata. Sine uylap küngilgeyim, kabat ütkenge qayda. Ok şeşkere şımırtlar, nige sizilmi üteler birge bulgan vakıtlar. Ok şeşkere şımırtlar, nige sizilmi üteler birge bulgan vakıtlar. Şımır çeşek eysleri toralgan tire yaqa, eğlenip koytasıyla ütken bəxtli şaqa. Ok şeşkere şımırtlar, nige sizilmi üteler birge bulgan vakıtlar. Ok şeşkere şımırtlar, nige sizilmi üteler birge bulgan vakıtlar. Şımır çeşkeler kupşı, hükülmege kigendey. Olar jil bilen sirleşe uylarım ne bilgendey. Ok şeşkere şımırtlar, nige sizilmi üteler birge bulgan vakıtlar. Ok şeşkere şımırtlar, nige sizilmi üteler birge bulgan vakıtlar. Ok
ak şişkere şıvırtlar. Nige sizilmi ütelim, birge bulgan vakitlar. Ak şişkere şıvırtlar. Nige sizilmi üteler, birge bulgan vakitlar. Ak şişkere şıvırtlar. Nige sizilmi üteler, birge bulgan vakitlar. Nige sizilmi üteler, birge bulgan vakitlar. Birge bulgan vakitlar. Liliana Gazizova kaçta alkışlar. Zor rahmet. Paldıyız. Big zor rahmet Liliana. Big zor rahmet. Hürmetli tuğanlar, qadrli dostlar, bugünkü konsertimizda Vatanım Tataristan gazetining to'g'ri do'sti do'stlar var. Selime Avstay edegazani birgalashib, motor etib, olqishlar bilan do'stlar qarshi olaylik hali. Hazratimiz bo'ldi, İlyas Hazrat Avstay yana qoldi do'stlar. Edegiz, Avstayni qarshi oldik. Hurmatli Selime Avstay. Şuşa Hayriye konsertin uyuşturucu Vatanım Tataristan gazetesinin min daimi okuşusu isiminden aytam. Şuşa qatnaşuşular, tamaşaçılarga Allah'ın rahmeti bulsun. İzgi işlerinin ecir sevapları көп bulsun. Amin. Şuşa Hayriye konsertin alıp barışı Allah'ın rahmeti mыңнарыбыз özümüzün Tatar halkımızın milletimiz olga barsın, bitmesin. Gaziz Allah'ım. Tağın tuqta özümün Allah'ın hazır kavşap da koydum. Eytesi de kilebil. İl günümüz imin tınış bulsun. Gaylelerde bulsun bəxitli. Sağ selamet balalar da tulsun. Ata anaga ilibizge yerdemde iyilikli. Edep, ahlak, terbiyeden kile. İmanlı da bulu bir kirek. İmanlı, tevfikli balalarımız bulsa, onlar için bırçılmaz gerek. İnşallah. Şu Vatanım Tataristan gazetesin aldıram. Onun her bir yazmaların okuyuz. Mine şu hazır Mansur kızı Gülgüne Şihapov'un yazmaların minanı titrenip jılı okuyayım. Üzügüz anlıyorsunuz mine Vatanım Tataristan'ın okuyucular. Her bir onda yazmalar cılarlık, sabiler, köpme onda facialı yazmışlar turunda ol yazılar. Barısı da din yolunda da Reşit Minhaj'ın, Feniye Arslanovan'ın yazmaların titrenip okuyuz barısında elhamdülillah. Mine şu Vatanım Tataristan gazetinin baş muhariri yanına bir kirge turu kildi. Şiir çıkardım da turup anın bölmesine gittim. Ulularını tınlay turgan, yaşlarını anlay turgan iken ul. Subhanallah. Min şu şiirimni okudum anarga. Bismillahirrahmanirrahim. İrte tağından yuqıdan uyanığa, Bismillah'ını eytip gözüm aşam. Elhamdülillah, sağ selamet bulganıma Allah'a şükür etip turıp basam. Benim şu şiirimni tınladı ol. Allah'ın rahmeti olsun. Barıgızga da şu Hayriye konsertine, şu kilüçiler, ecir sevaplar alırga kildik biz. Men de şu işitip tınlap kildim şu konsertga deyip. Barıgızga da sağlık selametlik. Eyinde bu balaga Allah Teala şifaların verip, tirilip etiyenilerin Rabbim suyundura turgan bala bulsun. Barıgızga da sağlık selametlik, barımızga da sağlık selametlikler, hayırlı bereketli günler. Eyinde tilimiz, dinimiz birge bulayık, millet ara tatu dost yaşayık. Amin. Amin, şolay bolsun. Big zor rahmet, big zor rahmet. Hem diristan da barlık aytgan izgi tilekler, barlık kılgan dualarımız Lilianaga hayır şifa bulup barıp, isen sağ ona şatlık bilen tirilip, indi kilesi 2018 yılını sağ selamet keliş qarşı alırga nasip bolsun bizning Lilianachkamizga dostlar. Amin. Tuğanlar dostlar, bu zalda töşçüler var mı? Töşçüler. Var mı dostlar? İrler paşımut eyte var deyip. Dostlar, iyi. Töşçüler var, evet. Allah'a şükür dostlar, evet. Ne diysen, o bir töş çıkan mehabbet şakırım bilen ölçene. Yarağırak bulgan sayın mehabbet kişilerek.
Аллаға шүкір. Мен достар, мен төші бегерақ тұра, Аллаға шүкір, бұар айында 150 километр, шол айға бір қайтсаң, Аллаға шүкір енді. Айға бір қайтсаң, сенен де әйбәт кіші yok. Атына сайын қайтсаң, уже хөрмәт біте. Шоң күрә достар, ешрақ қайтырға тырышсағыз, өзіңіз білесіз достар, нәрсе болашағын. Evet, нәнік десең, мен енді Гүлүсә таныштырып кетті достар, мұнда енді көбегіз кім екенін білмейді. Енді шоңа күрә шиғыр юллары белән таныштырып кетесім келем. Тілім тілге йығып тұрмай. Yüzüm күләш, гүл шаян, бар білгенім сәхнәләрдә, сөйләу дә сөйләу хаман. Сөйләп арғаш жыр сузам, Қазан малайы мен. Тыйнақ татар, сүз ыстасы Рамил Хайретдинов була мен. Менә монда алқыштар белән кетсәгез, бик рәхмәтле булыр идем тугандар. Менә достар, монда барсы да шыға да, барсы да жырлый, барсы да бей достар. Уйладым да достар. Мен дә бір жырларға булдым. Безнең барлык төшчеләребезгә багышлап достар. Дөрестән дә һәрберләр безнең дә төшчеләре алтын булсын достар. Менә шул җырны хәзер бергәләшеп җырларбыз. Кемнәр сүзләрен белә кушылып җырласыннар, кемнәр сүзләрен белми, просто авызларын ачып утырсыннар достар. Җырның исеме минем төшче алтын, называется төшче. Әйдә достар, алкышлар белән поддержайтсагыз бик рәхмәтле булырмын. Минем төшче алтын киттек әйдә. Нет. Другая. Достар, әйдәгез. Диджейға да алқыштаны бүләк етік әлі туғандар. Біраз қаушап алды. Кеттік туғандар, Сейдеш! Var bu dünyalarda iki bik şapkeşe. Adam birsi min kiyev birsi minim köşe. Kiyev canı kayım deyip gelbeyip gel tura. Minim hatınım var dik uğuna şine ala. Hatınım eni babaymadın. Balalarga deveni minim töşüm aldın. Hatınım eni babaymadın. Balalarga deveni minim töşüm aldın. Bulay bulsa şavlatıp yaşaysa. Bir gerek eybet minem hatının en iyisi. Kilse eğer yanımızga yatmay akıllar sadıp. Küşler işlerim bile de tizgine kite koydum. Atının eni babaymadın. Alalarga deveni inim tışım aldın. Atının eni babaymadın. Balalarga deveni inim tışım aldın. Dostlar köngülleri. Oba, hey! Hoş geldiniz dostlar. Edegi dostlar, barlık köşkülarga alkışlarını bile gitti gelin. Oba! Aralarga körmü, üretmi de bürüde. Üretip yürüşürler minga kirekmi de. Kayıplerim bulganda da kurmemişke sabırşa. Üze vakit yaşavları şundi çoşun bulsa. Atınım eni babaymadın. Alalarga deveni minim tışım altın. Atınım eni babaymadın. Alalarga deveni minim tışım aldın. Yakışmasım ebi oğlu rahmet yavsun. Ekattan emek dalam minim tışım aldın. Atınım eni babayıma hattır. Balalarga deveni minim tışım aldın. Hey! Big rahmet. Bizning köşkülar altın. Рамил Хайретдинов. Зур рахмет. Зур рахмет достар. Рамил Хайретдинов. Рамил Хайретдинов. Гүлүсә Ахунова. Рамил Хайретдинов. Все понял. Шулай айтмасаң кіріп кете білмей. Әйнді міне қазір сіздің қоршығызға шоқырайшақ жыршы қызыбыз, еш жыршы қызыбыз. Еш болуына да қарамастан, енді ол бүтін Россия көлемінде ұздырылған конкурсларда лауреат есімі алған шибер қызыбыз. Ленара Бахауддинова. Әйдәгіз әлі күшлі алқышлар білән тігі көңіліне жылы кіріп кетсіне, мені де алқышлап шақыралар бет дейсін, залғашлай бет. Әйді Ленара, рахмет.
Хәзер мин сезгә үземнең яңа җырымны сыга тәкъдим итәм. Рамил Мифтахов кие. Гөлүсә сүзләре мәхәббәт чишмәсе. Мине кабул итерсез дип өметләм калам. Aşıklar ilinde kavuştuk, mehabbet şişmesin tadıgaş. Tanlarım uyanam bıl kük, yanımda kaderli yar bulgaş. Mehabbet şişmesi, gel kile suların şişesi. Durmuşta sinde min mehabbet yolundan birgelep kişesi. Mehabbet şişmesi, gel kile suların şişesi. Durmuşta sinde min mehabbet yolundan birgelep kişesi. Tabıştık kim bilgen yollarının, kesişim bir bulup ödesin. Min bilem şanımın yartısın, her günü silip kütesin. Mehabbet şişmesi, gel kile suların şişesi. Durmuşta sinde min mehabbet yolundan birgelep kişesi. Tabıştık aşıklar ilinde, yazmışkan işikler aşınayım. Sen çıkkaş yolumu anladım, yaşavının en yaktı asılın. Mehabbet şişmesi, gel kile suların şişesi. Durmuşta sinde min mehabbet yolundan birgelep kişesi. Mehabbet şişmesi, gel kile suların şişesi. Durmuşta sinde min mehabbet yolundan birgelep kişesi. Birgelep kişesi. Рәхмәт бик зур. Ленара Багаудинова кышты алкышлар. Бик зур рәхмәт Ленара. Иҗади уңышлар сиңа Ленара Багаудинова. Бик зур рәхмәт дуслар, бик зур рәхмәт туганнар. Хәзер монда чакырасыбыз килә бик моңлы, бик үздереп белән матур итеп җырлаучы егетебезне. Ул инде дуслар шулай күп кенә халыкара конкурслар лауреаты. Крашенистанның халык артисты Игорь Дмитриев достар, әйдәгез бергәләшеп матур итеп алкышларыбыз белән каршы алыйк. Игорь Дмитриев. Тургайым. Хәтфәгә түренді кең игене қырлары, иркәли күңелне
Turgaylar jırları Yaşidir ulu kırlar Gül sizni sağınıp Kütedir yaz sayın Yeşil şel yabınıp Turgaylar, turgaylar Siz yalgış itmegiz Tuğan ya kırların kaldırıp gitmegiz Turgaylar, turgaylar Siz yalgış itmegiz Tuğan ya kırların kaldırıp gitmegiz Kim kırlar üstünde Turgaylar kağına Gönülüm hamanda Şularını sağına Biligiz kaderin Tuğan yak birgine İn yakın in aziz Tik tuğan jirgine Turgaylar, turgaylar Siz yalgış itmegiz Tuğan ya kırların kaldırıp gitmegiz Turgaylar, turgaylar Siz yalgış itmegiz Tuğan ya kırların kaldırıp gitmegiz Turgaylar siz yalgış itmegiz Tuğan ya kırların kaldırıp gitmegiz Turgaylar, turgaylar siz yalgış itmegiz Tuğan ya kırların kaldırıp gitmegiz Tuğan ya kaldırıp gitmegiz Игорь Дмитриев. Игорь, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт матур җырларың өчен. Әйнде иң олы рәхмәтебезне без сиңа менә шушы үзебезнең рәхмәт хатыбыз аркылы җиткерәбез. Ватаным Татарстан газетасыннан сиңа рәхмәт хаты. Рәхмәт, иҗади уңышлар телибез. Әйнде хәзер әйдәгез әле тагын бер кат. Менә шушы хәйрия концертын оештырган бик күп кешеләргә инде еллар дәвамында үзенең ярдәмен күрсәтүче республикабызның иң төп газетасына дип әйтим әле. Рәхмәтебезне белдереп тагын бер кат алкышлар бүләк итик. Һәм инде иң олы рәхмәтебез менә сезне шушы залга җыеп китергән барлык артистларны сәхнәгә менгергән Гөлгенә Шигаповага. Рәхмәт. Ә сезнең каршыгызга популяр җырчыбыз, татар эстрадасында танылган җырчы егетебез, татар җыры конкурсы лауреаты Мурат Гайсинны дәшәбез. Әйдә, Муратчык, сөйләшеп торабыз, әйеме? Теге попурины табабызмы әле? Попури җырлыйсыңмы беренче? Нинди бар шунда куйсын. Хәерле кичләр, дуслар, хәерле кичләр, хөрмәтле милләттәшләребез. Зур саваплы эш башкардыгыз. Бик зур рәхмәт сезгә. Әйдәгез әле көлмә дигән яңа җырларның берсе инде узган елны әйләндергәннәр, ишеткәнегез бардыр. Шуны бергәләп искә төшереп үтик. Утырып аргансыздыр әзе генә. Серкенеп алсак та була. Җоклар алдынан, нәйме? Әйдәгез.
Aşıkma, berük aşıkma, hatalanma sen. Mini taptap anlam canın kafalanmasın. Basa kurmet taptam aşık kabalanmasın. Mini giydirip üzünde yanmasın. Aşıkma, berük aşıkma, hatalanmasın. Mini taptap anlam canın kafalanmasın. Basa kurmet taptam aşık kabalanmasın. Mini giydirip üzünde yanmasın. Birgelip. Külme, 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 külme benim hislerimle. Benim qadalarını kişir kilse eğer güçleriyle. Kilmi, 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 kilmi geyene bilirsin. Bulğana şu zarmınlar, şayan çillerge sibelsin. Anla benim hislerini. Eşli kurma bir hiç girsin. Tınla, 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 tınla yüreğimden tibirsin. Anla benim hislerini. Eşli kurma bir hiç girsin. Tınla, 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 tınla yüreğimden tibirsin. Evet, birgelip. Yokbarlarını tınlamasın, tınla canımda. Haybetçiliğinden arala süyen yarını. Tatlı süzlü yalgan şığa suzma kulunu. Yugalda kurmesi öyle yolağına. Külme, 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 külme benim hislerimden. Benim hatalarını kişir kilse eğer güçleriyle. Kilmi, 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 kilmi giyene bir isim. Bulğana şu zarmınların şayan çiller yesi bilsin. Anla benim hislerini. Eşli kurma bir hiç girsin. Tınla, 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 tınla yüreğimden dibeşin. Anla benim hislerini. Eşli kurma bir hiç girsin. Tınla, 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 tınla yüreğimden dibeşin. Evet, ayaklar bilen bulmasa kollar bilen yerden bitiriz. Külme, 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 külme benim hislerimden. Benim hatalarını kişir kilse eğer güçlerinden. Kilmi, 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 kilmi giyene bir isim. Bulğana şu zarmınlar, şayan çiller gelsi bilsin. Anla benim hislerimden. Eşli kurma bir hiç girsin. Tınla, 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 tınla yüreğimden dibeşin. Anla benim hislerini. Eşli kurma bir hiç girsin. Tınla, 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 tınla yüreğimden dibeşin. Rahmet. Bek zor. Murat Gaysin. Bek zor rahmet. Bu indi. Elikege jırlar tөгел инде bu яңгыраган жыр bu zamanның bizning zamanның жырларына әзрәк кенә пародия кебек булды. Мин инде бу жырны күп төрле көйләрдән хуштым да шулай салат ясадым да сезгә тәкъдим итеп бирдем. Ни дигән көйләр булмады. Рәхмәт бик зур. Хәзер инде әйдәгез гелгән сезне яңа жырлар белән аптыратып тормыйм. Кайтыр алдыннан яшьлекләребезне кемдер бала чакларына искә төшереп biz barımız da bilgen jırlarını bütün zal bilen oturup Allah üylerde kebik jılışıp kebik oturup jırlıyıq әлі dostlar. Papuri formatında aydayız bir neçe. Bir kuplet şolay gana tezgene. Barımız da bileriz bu jırlarına kışılıp jırlar turabız yen. Sizin bilen isenleşip bir gelip zalda oturup jırlıyıq әлі. Yazmış dilemim başka bir şeyini min üzü şeyimden ayırma mine tuğan ilimden kora ekmeğim sütlü şeyimden ayırma mine
yemeğim sütlü şeyimine. Otna koşsak bir gerette bulur. Ama men sizni ko'ramsiz, men nishikdir ko'rinammi? Hatto bo'layda qora. Biz baribizda bilgan shir. Oqyar total farq shiri. Oqyar degan malak yene kimine rüyalar şıgargan şerrevasam mecılarısına gerek herifi goşgoşyalangan şerrevasam mecılarısına gerek herifi goşgoşyalangan Dünyadayın matırlardan iken erse var ereler berse anın yaşlık ömür berse süygen yar diler berse anın yaşlık ömür berse Ot rahmat. Bilavi, haydangiz birgalab. No bu jirni bilmagan tatar yo'q. İlham Shakirov repertuaridan qolgan shigarsinmi qarshi olirga. Haydangiz birgalab yashirga qaytaylik. Do'stsiz qirmasin. Anlarsınmı yaşlı hislerimni Jırlarıma koşup jırlasam Karşı kilmezsinmi yüreğini Merhabetim bilen çırlasam Koytkan çakta sarman uylarına Yanlarında mengi kalırga Karışın taşlap kırgıyor Şıgarsınmı karşı olurga Haydangiz birgalab. Karagışın taşlap kırgıyakka Şıgarsınmı karşı olurga Birgalab. Karagışın taşlap kırgıyakka Şıgarsınmı karşı olurga Bek zor rahmat dostlar. Rahmat olsun. Yürüp mindingmi endi? Osta. Rahmat Murat. Murat, mana sanga bizning endi eng yuqori darajadagi gazetamiz rahmat xotin topshira. Shu motor konsertga kelib o'zingdan ulush kiritganing uchun bek zo'r rahmat olsun senga. Rahmat o'zingizga. Bek zo'r rahmat, esan sog' bo'lasiz. Bor bo'lasiz do'stlar. Endi mana tege oxirina yaqinlasha elimda jırılçılar tizilip turalar barısının da biz çıgabız deyler. Emine men sizning qarshingizga hozir o'zimning yoqtashim barızga da tanış jırşı tege nechegali uruslar aytmishli zажигательный jırşı deb aytgali quyoshli Nurzadani da shivali. Aydangiz qarshalik ali o'zin. Nurzada ko'p olqishlar ko'rasin o'zingga. Xayrli ishlar do'stlar, baringizga da. Bek zo'r rahmat meni shunday aytib kelganingiz uchun ham endi aydagizlar birgalab jurlik bir-birimizga har vaqtda da motor so'zlarni aytib yashaylik do'stlar. Yoningda quyoshing borida ko'kdan yulduz izlama kunlashtirib seni deyib motorlarni ko'zlama Altınımsin, gümüşümsin, haylekerim şoyanım Gümrülüke yorum edip, sinigine soyladım Altınımsin, gümüşümsin, haylekerim şoyanım Gümrülüke yorum edip, sinigine
генә сайладым. Дуслар, өйрәнеп торабыз, бергәләп җырлыйбыз, яме? Синең белән генә ямлы иртәләрем, кичләрем. Синең өчен генә минем мәхәббәтле хисләрем, мәхәббәтле хисләрем. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп сине генә сайладым. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп сине генә сайладым. Хәзер өченче кушымтаны бөтенебез дә бергә җырлыйбыз, яреме? Кайткач үзегезнең якыннарыгызга җырларсыз. Матур сүзләр генә әйтеп яши. Ике йөрәк арасында саф мәхәббәт сүнмәсен. Кеше сүзе көнләшүләр арабызда йөрмәсен, арабызда йөрмәсен. Әйдә бергә җырлыйбыз. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп сине генә сайладым. Алтыным син, көмешем син, хәйләкәрем шаяным. Гомерлеккә ярым итеп сине генә сайладым. Гомерлеккә ярым итеп сине генә сайладым, сине генә сайладым. Кояшлы, якты татар эстрадасы йылдызы Нурзада. Ой, рәхмәт бик зур. Инде дуслар, сезгә бер танышны җырлап үтәсе килә. Алар гына түгел, менә безнең инде өлкән яшьтәге безнең апаларыбыз утырып тора икән безнең залда, шулай бит. Бәлки аларга яшьлек елларына сәлам булып яңгырар алдагы җыр. Риза Бавалиева сүзләренә язылган Илгизәр Исламов җыры Шабата. Ярминкәгә барган идем, алып кайттым Шабата. Аннан үзем җыр чыгардым Шабатага карата. Шабатасы Шабата, әллә инде кожаный. Бигрәк җиңел, бигрәк җайлы, салма махры пажалы. Бигрәк җиңел, бигрәк җайлы, салма махры пажалы. Ей Шабата, Шабата, күрен ишекте бырдата. Шабатаның тыпырдавы күңелләрне юата. Шабатасы Шабата, әллә инде кожаный. Бигрәк җиңел, бигрәк җайлы, салма махры пажалы. Бигрәк җиңел, бигрәк җайлы, салма махры пажалы. Bir yürüyüm eli biyip, yona Şabata giyip. Siz yona jır-jırlarsız Şabata giyip deyip. Şabatası Şabata, elle indi koşanay. Bigirek jingil, bigirek joylı, solma mahrı pajalı. Bigirek jingil, bigirek joylı, solma mahrı pajalı. Şabatası Şabata, elle indi koşanay. Bigirek jingil, bigirek joylı, solma mahrı pajalı. Bigirek jingil, bigirek joylı, solma mahrı pajalı. Bigirek jingil, bigirek joylı, solma mahrı pajalı. Solma mahrı pajalı, solma mahrı pajalı.
Нурзада. Рәхмәт бик зур. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт достым, рәхмәт якташым. Менә инде барыбыз да беләбез, бу хәйрия концертын безнең республикабызның төп газетасы Ватаным Татарстан газетасы оештырды, шулай бит. Ватаным Татарстан газетасы татар эстрадасы артистлары белән берлектә хәйрия концерты оештыруны матур гадәткә кертте. Газета битләрендә ярдәм сорап, кешеләр язмышына битараф, сорап язган кешеләр язмышына битараф булмыйча, безнең белән хәйрия чараларында теләп катнашуыгыз өчен бик зур рәхмәт сезгә, Нурзада. Киләчәктә дә бергәләшеп, ярдәмләшеп яшәргә насыйп булсын. Миназим Мәүлид улы Сәфәров. Амин, шулай булсын. Рәхмәт бик зур. Бергә булыйк. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, менә шулай матур залларны тутырып килүегез өчен. Һәм инде көчле алкышларыгызны жәлләмичә артистларыбызны алкышлап утыруыгыз өчен. Без сезгә бары тик бәхет телибез, шатлык телибез. Ә инде әгәр дә бик бәхетле булырга теләсәгез, тик бәхетне кай тарафтан эзләргә белмәсәгез, рәнҗетмәгез кешеләрне, ятимнәрне какмагыз. Ата-ана хакы дигән кыйбланы югалтмагыз. Рәнҗетмәгез аккышларны, парыннан аермагыз. Зәңгәр күкне иңләп очкан канатын кайырмагыз. Зәңгәр күкне иңләп очкан кошларга угатмагыз. Кешеләргә кеше итеп, гел йылмаеп карагыз. Ерак туганнар белән дә якын булсын арагыз. Кайберәүләр бәхетеннән, өлешеннән көнләшмәгез. Зарыгызны, кайгыгызны читләргә өләшмәгез. Рәнҗетмәгез әниләрне, әтиләрне какмагыз. Кешеләргә кеше итеп, гел йылмаеп карагыз. Шул чагында бәхет үзе килер сезгә йөгереп, саф йөрәкле, чиста җанлы булганыгызны белеп. Рәхмәт сезгә, саф йөрәкле, чиста җанлы тамашачылар булганыгыз өчен. Рәхмәт. Достар, тугандар, концертыбызны дәвам итеп, сәхнәгә чакырасыбыз килә. Барыбызның да яраткан җырчыбызны. Әлбәттә, аның регалияларын әйтеп торуда мәгънә юк, чөнки аны без барыбыз да яратабыз, барыбыз да беләбез. Сезнең, безнең яраткан җырчыбыз, Татарстанның халык артисты Азат Тимершаев. Хәерле кич. Без бу җирнең бары кунаклары. Сөбән Шуганаев музыкасы, Идият Әширев сүзләре. Уйлап карасаң, дөрес бит, кадерле дуслар. Без бу җирнең бары кунаклары. Керде алтын күзләр, шиңде япрак гөлләр, үзәкләргә үтеп җилисә. Әллә инде бездә гомер күзебезгә кереп барабызмы юк исә. Килү яшәү китү, кабына янып сүнү, әйтерсең әле утылы күмерләр. Без бу җирнең бары кунаклары, ой кыска шул кыска гомерләр. Biz bu җирнең бары кунаклары, ой кыска шул кыска гомерләр. Бушап калды кырлар, тиздән төшәр карлар, җанга сагыш өргән күзүтәр. Абынмый ялгыштан, зараланмый язмыштан,
Gümür itülerge nicita Kilu yaşav kitiv Habana yanav sünüv Eyteresen ele utulu kümerler Biz bu jirnin bara kunaklara Hoy kıska şul kıska ömürler Kışartından yazılar Ondan yemli şeyler Bir artlı tizilip üteler Kişilere de şulay Kokan derya sulay Kilere de jirge gider Şevkitiv, habana yanav sünüv Eyteresen ele utulu kümerler Biz bu jirnin bara kunaklara Hoy kıska şul kıska ömürler Kilu yaşav kitiv Habana yanav sünüv Eytersen ele utulu kümerler Biz bu jirnin bara kunaklara Hoy kıska şul kıska ömürler Biz bu jirnin bara kunaklara Hoy kıska şul kıska ömürler Hoy kıska şul kıska ömürler Hoy kıska şul kıska ömürler Amin sizge kadir dostlar uzun бақытлы ғұмырлар тілеймін. Рахмет бик зор. Шундай шарада катнашкан өчен һәр баршага Ватан Татарстан газетасы коллективына зур рахмет. Без чакыручы булса без йөрибез. Чакырсыннар гына. Ярдәм итәргә кирәк. Без бердән булып яшәдек, бердән булып яшик. Бердән булган чагында гына бар да уңышлы була. Бетте, башка сөйләмим. Бырламда карыйм. Үткәнгә бер күреш үзе бер гомер, таныш йөзләр. Yıllardan kalışlıyım, yollardan barışlıyım. Ömrümün dalın sütkeninde Bırılamda karım, bırılamda karım, bırılamda karım ütkenige. Bılında şeşekler, kulunda şeşekler, şeşekler tügünler yaşligin. Mınaysam da sizmez, yılasam da kurmez, jırlasam da işitmez yaşligin.
qarayım, bırılanda qarayım, ürelende qarayım yüreğe. Uylarım uylattı, jırlarım yıllattı, nişleseng de ağır şul yüreğe. Balında şeşekler, kulunda şeşekler, şeşekler tügüller yaşlıgır. Mınaysam da sizmez, yılasam da görmez, jırlasam da işitmez yaşlıgır. Yıllardan kalışmay, yollardan barışlay, barılanda qarayım ötkenge. Barılanda qarayım, ürülende qarayım, ömrüm yemğan sütkenede. Balında şeşekler, kolunda şeşekler, şeşekler tügüller yaşlıgır. Mınaysam da sizmez, yıllasam da görmez, jırlasam da işitmez yaşlıgır. Jırlasam da işitmez yaşlıgır. Jırlasam da işitmez yaşlıgır. Татарстанның халық артисті, яратқан жыршыбыз Азат Тимур Шайық. Зур рахмет. Бірге болайық. Азат абай, Ватаным Татарстан газеті сізге ұлы рахметім білдірі. Міне шушы хайрия концертіне келіп, өзіңізден үліш кірткеніңіз үшін. Сіз зур исімге, халық артисті исіміне екші. Һәм бізге бик зур дәрәже сіздің міне шушы сахнеге келіп, бізге өзіңіздің матур жырларыңызны бүләк итегіз. Ғұмырыңыз ұзын болсын, ижад шишмәгіз сайықмасын. Сау сәлемет болыңыз. Рахмет. Азат Тимур Шайық өзі. Зур рахмет. Рахмет. Бик зур рахмет менә бүген шушы матур сәхнәгә чыгып җырлаган артистларга. Бик зур рахмет тамашачыларга. Үзегезгә үзегез алкышлагыз әле. Менә шулай түзем булып, концертның инде менә соңгы минутлары җиткәндә дә алкышлап утырыгыз өчен. Безнең тавыш операторыбыз Павелга бик зур рахмет, алкышлыйк әле. Шулай ук республикабызның никах үзәге җитәкчесе, дизайнер Алсу Маликовага менә шушы хайрия концертына безгә диеп бүләк иткән киемнәре өчен бик зур рәхмәт. Һәм туганнар, бүгенге концертыбызны оештыручы Ватаным Татарстан гәҗитенең баш мөхәррире Назим Мәүлид улы Сәфәровны бергәләшеп, монда чакырыйк достар. Әйдәгез аны матур итеп, көчледән көчле алкышларыбыз белән достар каршы алыйк. Һәм инде шушында ук безне менә шушы сәхнәгә җыйган, залга җыйган тамашачыларны чакырып йөрүче Гөлгенә Шигаповның тәдәшигә үзебезнең яныбызга. Muhterem cemaat, hayırlı kişiler. Bugün şuşu salkın zalını жылытып отырған жүректеріңіз үшін, көңіліңіз үшін сізге Алла рахметімді жеткіремін. Һәм менә бүгінгі концертқа келуіңіз сіздің хайрия концертына келуіңіз, бір балаға ярдәм итүегез, менә шулай тупланып утыруыгыз, ул безнең милләтнең сыйфатын күрсәтә безгә. Мин бүген сөенеп утырдым. Авыр вакытта да берләшә беләбез, Аллага шөкер. Һәм мондый вакытлар әлбәттә сирәгрәк булсын иде, ләкин хикмәт безнең күңелебезнең киңлегендә. Рәхмәт монда катнашкан бүтән артистларга, олысына, кечесенә, атаклысына, әле башлап җырлаучыларына, аларга тамашачы мәхәббәте телик. Ә сезгә җәмәгать, үзегезнең күрсәткән игелегегез миңа белән үзегезгә кайтсын. Һәм Аллаһ Тәгалә сезне яман күзләрдән, яман сүзләрдән һәм яман ширләрдән сакласын. Соңгы вакытта ишаеп киткән. Һәр вакыт шундый күңелле булып калыгыз. Мәрхәмәтегез үзегезгә кайтсын. Алып баручыларга Рамил белән Гөлүсәгә сезгә Аллаһның рәхмәтләре булсын. Тамашачы мәхәббәте аларга да. Бик зур рәхмәт. Түбәнчелек белән рәхмәт итәм барыгызга да.
тамашачылар. Без инде бу залда бик күп очрашабыз. Сез минем барыгызда якын кешеләремә әйләнеп беттегез. Менә шулай да иң якыннары билетны таратучы кешеләр дип саныйм инде мин. Менә шул кызларны монда чакырасым киләдер. Лилия Паскарова, Хәмдия, Гүзәлия һәм Зәминә. Алар миңа болай дип әйтәләр. Гөлгөн апа ди, Гөлгөнә диләр. Яхшылыкны күрсәтмәскә кирәк. Без мөмибез сәхнәгә әйтә күрмәй исемне диләр. Әмма ләкин аларны бу очракта үрнәк итеп куярга була. Башкаларга үрнәк булсыннар өчен мин ул кызларның хезмәтен югары бәялисем килә һәм чакырасым килә. Сәхнәгә менегез әле кызлар. Безнең татар хатын-кызлары шундый тыйнак инде алар. Зәминә булса да минсен. Ире кайтып киттеләрме? Мондай күзгә якты төшә. Менә бер әйбер әйтәсем килә. Алар күбесе төрле өлкәләрдә эшлиләр. Безнең монда тамашачылар арасында табиблар да бар иде. Шәфкать туташлары да бар. Зәминә дигән кыз ашыгыч ярдәм медсестрасы булып эшли. Шунда миңа әйтә Гөлгөн апа ди, менә хәле начарайып киткән кешеләрнең дә кан басымы уйнап торса, мин аларны җайлыйм да кирен генә ди. Менә мондый хәйрия концертына барып кайтыгыз әле. Сезнең давленияларыгыз яхшырып китер ди. Менә ул кызга мин атап бик матур гөл бүләк итәс киләдер. Зәминә, мен инде залда бит син. Алайса концерт бетмәй. Мондай чыкмыйлар, алып барып биреп. Эзләп кайтыйммы? Эзләп кайтсагыз да була. Аңынчы менә бер тамамлап бер сүз әйтәсем килә. Без һәр вакытта Ватаным Татарстан редакциясында безнең кайсыгызның кулы җылы дигән рубрика эшли. Без анда авырулар турында, ярдәмгә мохтаҗ кешеләр турында язып чыгабыз. Язып кына калмыйбыз. Иң мохтаҗларына шушындый хәйрия чаралары уздырабыз. Бу безнең үзебезнең ниндидер эшебез генә түгел, без аны халык өчен эшлибез. Үзебезнең гәҗит укучыларыбызны читкә җибәрмичә, без сезгә ярдәм итәргәнебезгә сөенеп эшлибез. Шуңа күрә без сезне һәр вакытта, сезне дә безнең гәҗитебезне укып, бердәм булып, дус булып яшәрбез дип өметләнәбез. Мондый матур чараларга яңадан килүләрегезне көтеп калабыз. Һәм менә мондый бер әйбер әйтәсем килә. Шушы хәйрия концертына әзерләнгәндә интернетта да укып утырырга туры килде. Шунда бер кыйссага туры килдем. Күкнең 7нче катында ике фәрештә сөйләшеп утыра икән. Берсе әйтә икән, берсе күк белән җир арасында йөреп тора ди. Икенчесе бер кайда бармый. Күк белән җир арасында йөрүчесенә икенчесе әйтә ди, син ни эшләп йөрисең соң дип. Мин кешеләрнең эй Ходаем, ярдәм итсәнә дигәнен теләген ташыйм дип әйтә ди. Икенчесе әйтә икән, мин эй Ходаем, рәхмәт сиңа дигәнен ташыйм, әмма алар сирәк дип әйтә ди. Шуңа күрә аяк-кулларыбыз йөргәндә, күзләребез күргәндә, без менә бу матур залларга килеп, үзебездән өлеш кертелгәндә, сөенеп, шатланып, Аллаһ Тәгаләгә шөкер итеп, тормышыбызга сөенеп яшәргә насыйп булсын. Сез бу залга килеп концерт кына карамадыгыз, сез үзегезнең күңелегезгә бер рәхәтлек алып кайтып китәсез, савап алып кайтасыз. Берегезнең дә ишекләрен кайгы җиле какмасын. Һәр вакыт бердәм булганыгыз өчен барыгызга да рәхмәт. Бик зур рәхмәт, Гөлгөнә ханым. Туганнар, дуслар, дәрестән дә изге гамәлләрегез бер кашында. Кимемәсен, гел шундый изгелектә булып, бердәм булып, исән-сау гына шатлык белән Лилияновыз терелеп, 18нче елны сау-сәламәт килеш каршы алып, озын-озын гомерләр аңа яшәргә насыйп булсын. Амин, дуслар. Изгелекне җирдә ятмый диләр. Изге эшләр эшлик җәмәгать. Һәр кешенең йөрәгендә булсын михрибанлык, дуслык һәм шәфкать. Җылы сүз бит җан азыгы, юанышка мохтаҗ күңелләр, сынауларны уссак бергәләшеп, ямьле булыр безнең яшәүләр. Яшәүләребез ямьле булсын, эчәр суларыбыз тәмле булсын, саулыгыбыз, сәламәтлегебез булсын. Бик зур рәхмәт сезгә, бүген безнең белән булганыгыз өчен. Рәхмәт. Исән сау булыгыз, туганнар, дуслар, апалар, абыйлар, бик зур рәхмәт. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат.
Татар информ мәгълүмат агентлыгы.